Тормыш булгач бар да була, һәр көне бәйрәм түгел. Еламас өчен елмайсаң, күтәрелә ул күңел. Дөньяны кылачлаганда беләгебез талмасын. Яшик әле шулай итеп үкенечкә калмасын. Дөньяны кылачлаганда беләгебез талмасын. Яшик әле шулай итеп үкенечкә калмасын. Эх! Тормыш булгач бар да була, шатлыгы да, чире дә. Акыллы да була алам, булам килен иле дә. Дөньяны кылачлаганда беләгебез талмасын. Яшик әле шулай итеп үкенечкә калмасын. Дөньяны кылачлаганда беләгебез талмасын. Яшик әле уйнап көлеп үкенечкә калмасын. Тормыш булгач бар да була, тозлы шул күз яше дә. Еллар үтеп торсалар да, яшьлек гел яши яшене дә. Дөньяны кылачлаганда беләгебез талмасын. Яшик әле шулай итеп үкенечкә калмасын. Дөньяны кылачлаганда беләгебез талмасын. Яшик әле шулай итеп үкенечкә калмасын. Яшик әле уйнап көлеп үкенечкә калмасын. Рифат Зарипов. Рифат Зарипов. Кычкырма, беләләр мине. Бик зур рәхмәт. Хәерле кичләр, исәннәрмесез, хөрмәтле казанлылар, казансызлар. Абыйлар, апалар, энеләр, сеңелләр дип исәнләшик әле. Инде э, башыннан ук әйтим, ахырда я онытырмын. Безне инде өченче ел рәттән олылап, зурлап, хөрмәтләп, үзегезнең эшләп алган акчагызга билет алып, безне күрергә, карарга килеп утырганыгыз өчен баш иеп рәхмәт әйтәм мин сезгә барыгызга да. Бик зур рәхмәт. Алланың мең рәхмәтләре булсын сезгә һәммәгезгә дә. Сорыйм әле, хәл-әхвәлләрегез ничек? Әйбә, ярар, шулай булсын. Балконнар сезнеке ничек? Шулай булсын, шулай булсын, ярар, әйбәт кенә булсын, яхшы булсын. Минеке дә әйбәт, сораганыгыз өчен рәхмәт. Менә шулай әйбәт кенә булсын. Инде менә э, быел Фирзар абый Мортазин да ярдәм итте, аның җырлары белән башлап җибәрдек, Бар да була дигән җыр белән инде Айдар абый Тимербаев ярдәм итте, шулай Альфред абый да, Салават абый да үзенең киңәшләрен бирде. Салават абый инде әз генә тәнкыйтьләде дә быел мине. Миңа әйтә, сикерәсең дә сикерәсең, сикерәсең дә сикерәсең. Сколько можно прыгать, ди. Инде син дә олыгаеп барасың бит, әз генә тынычлан, ди. 40 тула бит инде сиңа да дигән була. Бер 13 елдан. Шуңа күрә әз генә акыллырак сүзләр дә сөйләп кара әле, акыллырак җырлар да җырлап кара, сиңа шулар да килешә бит дигәч, инде э, Айдар абый э, шундый бер җыр алып килгән, энем, менә шу җырны җырла, инде үзеңне дә бу җыр бер баскычка күтәрер, тамашачылар да һичшиксез яратып калырлар дигәч, инде бу җырны алдык, тыңлап карагыз әле. Айдар Минехаҗев сүзләре, Айдар Тимербаев көе, Өзгәләмә үзәгемне дип атала. Сабырлыгымны сыныйсың, килеп гафулар сорыйсың, җай эзлисең бергә калырга. Соңга калдың ник белмисең Кая йөрдең, кая идең Тилмерепләр көткән чагымда Кирәк чагында булмадың Ишетмәдең, уйламадың Тырышсам да булмас кичереп Телгәләмә йөрәгемне Өзгәләмә үзәгемне Үткәннәрне искә төшереп Кирәк чагында булмадың Ишетмәдең, уйламадың Тырышсам да булмас кичереп Телгәләмә йөрәгемне Өзгәләмә үзәгемне Үткәннәрне искә төшереп Юк шул гафу ит алмадым Килмәм диеп киткәннәрең Җаннарымны әлдә өшетә Сагыну сагышларымны Адашу ялгышларымны Онтасылар килә ничек тә Кирәк чагында булмадым Ишетмәдем, уйламадым Тырышсам да булмас кичереп Телгәләмә йөрәгемне Өзгәләмә үзәгемне Үткәннәрне искә төшереп Яратасың икән ярат, ләкин зинһар кабат кабат хисләремә килеп кагылма. Үтәселәр инде үткән, икебез дә хәзер бүтән, язмаган шул бергә калырга. Кирәк чагында булмады, ишетмәдең, уйламадың, тырышсам да булмас кичереп. Телгәләмә йөрәгемне, өзгәләмә үзәгемне, үткәннәрне искә төшереп. Кирәк чагында булмадың, ишетмәдең, уйламадың, тырышсам да булмас кичереп. Телгәләмә йөрәгемне, өзгәләмә үзәгемне, үткәннәрне искә төшереп. Үткәннәрне искә төшереп. Рәхмәт. Үткәннәрне искә төшереп. Бик зур рәхмәт. Чын артистларча булды бусы. Бик зур рәхмәт, Алланың рәхмәте булсын. Инде менә шушы акыллы мәгънәле җырны бирделәр дә, эй, Салават абый да өйрәтә инде. Миңа әйтә, Үскәнем, бу образный җыр. Там жить надо, ди. Уйлан, бу җырның эченә кер, уйлан, менә. Менә бу җырны җырлаганда каз тәннәре чыксын, ди. Сез шулай әйтәсезме, каз тәне дип? Каз тәннәре чыксын, ди. Әйтәм, тагын нәрсә чыксын? Күзләрең янып торсын, ди. Уйлан, ди, уйланып тор, ди. Белмим инде, аның теге җыры төпле булып, үзең бик төпле булмагач, әллә нәрсәләр уйлап бетереп тә булмый бит әле. Башта җыен кызык-мызык белән генә тулган. Инде шулай шаярып та, инде төпле дә булып яшәргә кирәктер инде. Менә без бит барыбыз да эшкә йөри торган халык. Эшкә барып, барыбыз да түгел инде, сез генә, безнең эш юк. Кемдер эштә алтыдан кайта, кем биштә, кем җидедә, кем сигездә, ну, кемдер тәүлек буе эшли инде. Бер ханым дип әйтик микән, бер апа дип әйтик микән инде, бер 40 яшьләрдәге тирәсендәге бер ханым, инде бухгалтер булып эшләгән күрәмсең. Эше сәгать алтыда беткәндә, эшеннән чыгып өенә кайтып китә башлагач, директоры, хуҗасы күргән дә шалтыраткан. Люция, кил, кире борыл, иртәгә Казаннан тикшерүчеләр килә, бернинди отчет эшләнмәгән, бер отчет язылмаган, әйдә, кичкә калып булса да отчетларны тутырыйк, язык дигәч, Төнге икегә кадәр компьютер артында утырганнар, инде икедә генә Люция чыгып, эшеннән чыгып, өенә китеп кайтып бара икән. Шушы кышкы вакытлар булган ахры инде, салкын, шомлы, күңелсез. Өйләренә җиткәндә беркем юк урамда, караңгы. Өйләренең кырыенда зур зират тора икән. Зират кырына килеп тә җиткән Люция. Эй, Раббым, берәрсе булса шунарга гына ияреп үтәр идем. Бигрәк куркыныч, бигрәк шомлы дип, як-ягына каранып торса, караса, зират коймасына сөялгән бер мужик басып тора икән. Теге мужикны күреп тә алган, Эй, мужик, мөмкин булса, шушы зират кырыен чыкканчы гына озатып куя алмассыз микән, дип әйтә. Теге мужик инде безотказный, пожалуйста, пожалуйста, дип, теге ханымны кочаклап торып алган. Анекдотлар, мәзәкләр сөйли-сөйли, шаяра-шаяра озата икән. Бу ханымга бу мужик тоже ошап киткән. Әйтә ди, ой, сез шундый джентльмен, сез шундый кызык. Бу мужик, ә, кызык, кызык, син әле мине исән чакта күрмәдең, дип әйтә ди. Алла сакласын, әйме. Шундыйлар затып куйды дип сөйләсәң, тю-тю дип явып куярлар. Моның чисти җиткән күренә башлаган дип. Инде белмим, күренү чыннан да бәл бардырмы, юктырмы инде. Әйтәләр бит, яңа туган сабыйның күзенә бер яшенә кадәр инде күзенә фәрештәләр күренә, шуларны сизә, тоемлый, шуларга карап көлеп, шаярып ята диләр. Бәлки шулайдыр инде ул. Аннан инде бераз үсә төшкәч, 17-20 яшьлек вакытта егетләргә кызлар күренә. Кызларга егетләр күренә башлый. Тормыш шулай бара диләр инде. Аннан теге совсем олыгайгач, 90, 95, 100-гә киткәч инде. Анда уже реально күренә диләр. Әй, тотып карап, сөйләшеп утырып була. Сиңа беркем бер сүз әйтми уже. Анда скидка белән генә карыйлардыр инде. Инде белмим инде. Менә э, шушы Күренү темасыннан да чыгып, Айдар абый Тимербаев шундый ярым шаяруырак та, ярым җитдирәк тә бер җыр язып бүләк иткән. Тыңлап карагыз әле. Күрим әле диеп, әсәрләнеп йөрим дигән. Эй, миңа бит сикерергә кушмадылар. Басып тора, болай гына әйтеп торам. Сагындырсаң да син сабыр итеп яшим. Әллә нигә түзеп каламын Сәбәбен дә белмим, таба алмый йөрим Сине күрүләрнең җайларын Күрим әле диеп, әсәрләнеп йөреп Айлар түгел, узган елларым Алган йөрәк яр, сиздерә шул һаман Яннарымда синең булмавың Күрим әле диеп, әсәрләнеп йөреп, айлар түгел, узган елларым. Калган йөрәк яр, сиздерә шул һаман, яннарымда синең булмавың. Сәбәбен дә белмим, дәшә алмый йөрим. Калмадымы әллә кыюлык? Инде ничә килеп, урамында йөреп, кайтып киттем кире борылып. Күрим әле диеп, әсәрләнеп йөреп, айлар түгел, узган елларым. Калган йөрәк яр, сиздерә шул һаман, яннарымда синең булмавың. Күрим әле диеп, әсәрләнеп йөреп, айлар түгел, узган елларым. Алган йөрәк яр, сиздерә шул һаман, яннарымда синең булмавың. Күрим әле диеп, әсәрләнеп йөреп, айлар түгел, узган елларым. Калган йөрәк яр, сиздерә шул һаман, яннарымда синең булмавың. Калган йөрәк яр, сиздерә шул һаман, яннарымда синең булмавың. Яннарымда синең булмавың. Калган йөрәк яр, сиздерә шул һаман, яннарымда синең булмавың. Бик зур рәхмәт. Аллага рәхмәте булсын. Бик зур рәхмәт сезгә чын күңелдән. Эй, бигрәк. Әле шушы җырны җырлаганда да теге зират күз алдыннан китми. Әллә нәрсә булып, шомлы булып күз алдына килде дә басты. Эй, шунардан куркып торам үзем ди. Әллә нәрсәләр искә төшә инде. Менә искә төшә дигәннән әле бер китапта укыган идем, дөрес язганнар микәндерме, юктырмы инде. Өлкәннәр дип мөрәҗәгать итергә ярый дигән, бары тик пенсиягә чыккан кешеләргә генә өлкәннәр дип мөрәҗәгать ителә диелгән. Ә инде әби белән бабай дип әйтелә, бары тик 80 яшьтән узган кешеләргә генә диелгән. Уйлап тордым да мин әйтәм, ничек инде менә оныклар була, оныклар кем дип эндәшергә тиеш инде ул? Хә 80 яшь тулганын көтеп утырырга тиеш микән инде? Үтәл тулмаска да может. Алла сакла, классташ дип тә эндәшеп булмый бит әле. Ничек? Инде олы кешеләр инде алар әбиләр, бабайлар, алар олы яшьтәгеләр бик иртә торалар, иртәнге намазга уяналар. Намаздан соң инде барыбер кире барып ятмыйлар, йортка чыгып эшлиләр, балаларына шалтыратып, хәл-әхвәл белешә башлыйлар. Бер авылда бер әби белән бабай иртә торганнар да, инде матур иттереп намазларын укыганнан соң, бабай әйтә ди, бар әле карчык, тиз генә табынны әзерләп куй, ашап эчеп алыйк, аннары йортка чыгып эшләрбез дигәч, 20 минут эчендә әби табынны әзерләп куйган, боткалар пешергән, салатлар әзерләгән. Инде икесе дә бисмиллаларын әйтеп, матур иттереп, тәмле иттереп кенә ашап утыра башлагач, 5 минут та үтмәгән, бабай сикереп тә торган, әбинең башына Нәстәгә сугасың? Нәстәгә, нәстәгә, чапылдамыйча гына аша әле, нервыма тия дип әйтә, ди. Инде әби үпкәләп утырган, борылып кына утырган да тынычлап кына почти елап ашап утыра икән үзенчә. Ике минут та үтмәгән, бабай тагын сикереп торган да әбинең башы шалт тагын кашык белән. Әбисе, бу юлы ник суктың, шапылдамый бит дигәч, шапылдаганың искә төште дип әйтә ди. Юктыр инде, мондый хәлләр юктыр инде. Олыгайган яшьтә кем кашык белән сугышып утырсын инде. Бабай кызып китсә, Алла сакласын. Бабай сабыр булсын. Инде төрле кеше төрлечә сөйләшә, төрле кеше төрлечә яши. Инде менә кемдер үзенең сөеклеләренә инде яраткан кешесенә, кемдер аккошым, кем былбылым, сандугачым, аппагым ди. Менә без инде яшьләр күбрәк теге интернетта утыргач, интернеттан кызык-мызык сүзләр табабыз да, хәтта кайвакытта шуның мәгънәсен дә аңламасак та, үзебезнең сөеклеләребезгә сөйләп йөрибез. Мин инде үзем пупсик, пупсик дип сөйләшәм ул. Пупсик нәрсәне аңлатадыр инде ул? Лупзик дигән шикелле. Пупсик. Әле яңа елны каршы алырга үзебезгә Оренбург ягына әти-әниләр янына кайттык та, анда инде ашап, эчеп, телевизор карап утырабыз, яңа ел каршы алып утырабыз. Анда инде пупсик дип утырмыйм инде. Әйтәм, үземнең сөеклемә, аккошым, миңа полотенце китер әле дим. Мә сөеклем, әйтәм, күгәрченем, миңа кашык китер әле. Мә сандугачым. В общем, театр уйнап утырабыз инде. Кырыйда әти чәй эчеп утырадыр. Улым, ул шулай яшь вакытта сандугачым, былбылым, күгәрченем дип сөйләшәсең инде. Ну, тормыш барган саен ул хайваннар зурайганнан зурая, ди. Син уйлаганча гына түгел шул, ди. Сандугачларың маймыл булып та күренергә может, ди. Карлыгачларың пингвинга әйләнә, ди. Инде ничек кенә булса да, монысы инде шаяру, әлбәттә. Инде ничә яшьтә менә яшь вакытта ничек бер-берләребезне зурлап, хөрмәтләп, матур сүзләр әйтеп яшибез икән, Олыгайгачтын да инде шушы комплиментлар, шушы матур сүзләр авызыбыздан, телебездән төшмәсен иде дип әйтәсе килә. Һәрвакытта яратып, яратылып, сөеп, сөелеп яшәргә насыйп булсын иде дип әйтәсе килә. Һәм инде менә шушы форсаттан файдаланып, Альфред абый Якшимбетовның язып күптән иң беренче бүләк иткән җырын да сезгә дә бүләк итәсе килә. Йолдызым, йолдызым, ян дөрләп, күз нурым дип атала. Ну, извините, бусында сикерәм инде. Якты йолдызда югалыр таңда Мин сиңа телим сүнми янарга Атылган йолдыздай адашсаң юлда Йөгереп барырмын каршы алырга Йолдызым, йолдызым, яндырлап күз нурым Син минем җирдәге бәхетем йолдызы Йолдызым, йолдызым, яндырлап күз нурым Син минем җирдәге бәхетем йолдызы. Күңелне җилкетә серле карашың, Өзелеп сөям аңла җанашым. Йолдызлар күп алар, була төрлесе, Син минем өчен иң кадерлесе. Йолдызым, йолдызым, яндырлап күз нурым, Син минем җирдәге бәхетем йолдызы. Йолдызым, йолдызым, яндырлап күз нурым, Син минем җирдәге бәхетем йолдызы. Уйласаң, чынлап яратсаң, кирәкми миңа бер чит йолдызда. Якын нурлар сибеп, яшик бу җирдә. Ерак йолдызлар калсын хыялда. Йолдызым, йолдызым, яндырлап күз нурың, син минем җирдәге бәхетем йолдызым. Йолдызым, йолдызым, яндырлап күз нурың, син минем җирдәге бәхетем йолдызым. Син минем җирдәге бәхетем йолдызым. Сәйдәш бию театры артистлары. Бусы минем тормыштагы миңа мәллә? Эй, рәхмәт. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт, Алла рәхмәте булсын. Бик зур рәхмәт, чыннан да. Менә бусы биегән кыз инде былтыр мактанып бергән бит өйләндем дип. Менә тормыштагы иптәш инде ул минем, ансы безнең белән теге бәби үстерә, алай гастрольләрдә йөрергә вакыты юк, Казанда булгач кына. Биим инде, биим инде дигәч, мин ну ярар, но только бушка дидем. Менә теге биисе киләдер инде биюче булгач. Менә бик зур рәхмәт. Эй, менә шулай үзебезчә рәхәтләнеп аралашып сөйләшеп утырыйк әле. Бүгенге концерт инде теге концерт дип түгел, бәйрәм дип утырыйк. Бүген суббота, шимбә көн, ял көне. Кайчан бетәсен чыннан да үзебез дә белмибез. Туеп китсәгез, булды, балакаем, тукта диярсез. Үзебезчә утырыйк, күңелегезне тырнаган сораулар булса язып җибәрегез, җаваплар бирешик. Инде туган көннәр, юбилейлар булса языгыз, котлыйбыз. Аның ансы какой-то 1000 сум инде. Дип уйлап утырмагыз, билет бәясенә кергән ул. Билет бәясен весь чыгарып бетереп китегез. Менә шаяр, шаяр. Монда инде мин генә түгел, җәмәгать килгән җегетләр, кызлар бар. Бүген шундый импровизация бара, кем чыгасын да үзебез дә белмибез. Килгән кунакларыбыз бик күп булыр. Хәзер сәхнәбез түренә чакырып чыгарасы килә шулай ук уңган, булган, чибәр, сылу, гүзәл кызларыбызның берсе. Шулай ук Салават абый да эстрада бүлегендә укып белем ала торган кызыбыз. Җырлавына үзегез бәя бирерсез. Сезнең каршыгызда Гүзәлия Буксинова. Исәннәрмесез! Яраткан җырларның берсен җырлап китәсем килә. Анна Попова сүзләре, Альфред Акшимбетов көе Умырзая. Ялда чәчәк ата язын хуш исле умырзая. Саф йөзле ихлас мәхәббәт гомердә тик бер була. Умырзая, умырзая, әйт сөйгән ярым кая? Яннарыңа очып барам, үпмәсен. Бик зур рәхмәт. Оренбур татарлары бию белән Сәйдәш бию театры артистлары Илназ, Динә, Уйди. Уйлыйсыздыр инде бу бала бөтенләй мактанчык икән дип. Шаярам гына. Менә әле э, сезгә чыннан да Казанда чыгыш ясар алдыннан инде без Э, сентябрьдә программа башлана инде, әкрен Татарстан буйлап. Аннан әле менә февральдә Башкортстан якларына чыга башладык. Әле яңа Башкортстанга чыгып китә башладык. Чит якларга Татарстанда 3 ел рәттән йөрдек инде. Теге гел бер җирне тоже ышкып торып булмый бит. Тишелә. Шул тишелмәсен дип читкә чыга башладык. Инде менә э, әле күптән түгел генә Кыргыз Миякә дигән районда булдык. Бик матур район икән Башкортстанның. Шунда инде концерттан соң 300 урынлык зал, концерт, концерттан соң алып киттеләр дуслар үзләренә кунакка. Ашап, эчеп, мунчалар кереп. Кстати, кайсыгызда кайтабыз кунакка? Ну, уйлый торыгыз әле, вакыт бар. Шул җегетләр белән сөйләшеп утырабыз инде. Алар үзләренең ягында булган, Башкортстанда булган җырлар белән җырлыйлар инде, мактанышалар. Рифат, менә безнең якта шундыйрак җырлар, бездә бит шулайрак, былайрак дип. Без инде үзебез Татарстан тоже бирәсе килми, әйтәм, бездә дә менә шундый җырлар бар, менә мондый җырчылар бар, шулай-шулай мактанышабыз. И, болар баян алдылар да, баянга бер җыр сузып җибәрделәр. Шундый ретро, искерәк җыр инде. Миңа ошады инде бу. Һәр кесәләребездә телефон бит инде, һәрберебездә дә телефон. Әйтәм, егетләр, диктофонга яздырып алсам ярыймы? Ярый, ярый, яздыр, диләр. Яздырдым да сорыйм. Әйтәм, егетләр, моның авторы кем? Кем язган бу җырны? Эй, белмибез шул, диләр. Әйтәм, ә җырның исеме ничек? Исемен дә белмиләр. Әйтәм, ярар. Әйтәм, сез белмәсәгез, моны Казанда кайткач, әйтәм, Хәмдүн ападан сорыйм, белсә Хәмдүн апа гына белә. Ни өчен Хәмдүн апа дип уйладым? Чөнки Хәмдүн апа үзен мин Петр Первый заманыннан калган җырчы дип сөйли. Мин әйтәм, может, Петр Первый заманында җырлаганнардыр. Дөнья хәлен белеп булмый. Күчтәнәчләр алдым да, әйберләр алдым да, яңа ел алдыннанрак киттем. Хәмдүн апага, әйтәм, Хәмдүн апа, тыңлап кара әле. Нинди җыр? Кемнең җыры бу дигәнем. Хәмдүн апа озак кына тыңлап утырды да, Апаем, э, ни, бу бит теге ни, кем әле ул? Ни, башкортлар җыры ди. Ну, сүзләре татарныкы ди. Керәшеннеке нәдә ошаган дигән була. Мин әйтәм, Хәмдүнә апа, миңа конкретно кирәк. Кемнеке дип әйтеп җырлыйм дигән идем. Әй, апаем, казакныкы дип җырла ди. Менә әле Хәмдүнә апа да тек конкрет кына әйтмәде. Бәлки сез дә бу җырны ишеткәнегез бардыр, бәлки чыннан да кем җырлаганын яки авторларын беләсездер. Белсәгез, берүк әйтә күрегез. Миңа бик кирәк, бик мөһим җыр ие. Бәлки сезгә дә ошар, тыңлап карагыз әле. Әлегә җырның исеме дә юк, Кыргыз Миякә җыры дип кенә атадык. Шалтыр шалтыр, ни шалтырый, Ат өстендә ыңгырчакта, ат өстендә ыңгырчак. Шалтыр шалтыр, ни шалтырый. Ат өстендә ыңгырчакта, ат өстендә ыңгырчак. Без җырламый, кем җырласын? Безнең самый җырлар чакта, безнең самый җырлар чак. Без җырламый, кем җырласын? Безнең самый җырлар чакта, безнең самый җырлар чак. Бакаларда баллар беткән, Баллар тутырыйк әле, баллар тутырыйк әле. Бакаларда баллар беткән, баллар тутырыйк әле, баллар тутырыйк әле. Мәҗлесебез күркәм булсын, җырлап утырыйк әле, җырлап утырыйк әле. Концертыбыз бәйрәм булсын, җырлап утырыйк әле, җырлап утырыйк әле. Төркем төркем Атлар килә, арасында бер кара да, арасында бер кара. Төркем төркем атлар килә, арасында бер кара да, арасында бер кара. Башың булса, уйлап кара, бу дөньяда кем кала да, бу дөньяда кем кала. Башың булса, Уйлап кара, бу дөньяда кем кала да, бу дөньяда кем кала? Бу дөнья бездән кала да, бу дөнья бездән кала. Бокал тутырыйк әле, җырлап утырыйк әле. Безнең самый җырлар чакта, безнең самый җырлар чакта. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Алланың рәхмәте булсын. Бик Былайрак торыйм әле. Корсагы да бар иде диярсез. Әй, ул корсак аркага ябышкан инде. Кубарып та алып булмый. Менә бу выходта вообще җитди булып чыккан идем мин вообще-то. Бу җырны ишеткәнегез булгандыр инде, димме? Юк. Кемнең җыры соң бу? Кемнекенә ошаган? Керәшен җырына ошаган. Все, икенче җирдә җырлаганда кемнеке дисез? Башкортларның караван сарай. И, әллә нәрсә талашып утырмыйк әле. Керәшен тек керәшен. Әйе, икенче җирдә җырлаганда әйтермен, керәшен халык җыры диярмен. Әгәр юк, алай түгел дисәләр, знать не знаю, Казанда шулай дип әйттеләр диярмен. Еще, может быть, еще караван сарайныкы дип тә өстәрмен. Бик зур рәхмәт, рәхмәт фикерегезгә. Әйе, чын. Әле бу җырны э, Приютово дигән поселок бар инде Башкортстанда. Сораган идем, әйтәм, белсәгез, берүк әйтегез. Эй, җыр беткәч, бер апа кул күтәрә. Рифат улым, беләм мин моның авторларын, ди. Әйтәм, апа, әйтегез. 1000 сум бирәсеңме соң, ди. Тәм бирәм. Путин кие Медведев сүзләре, ди. Давай 1000 ди әле ул. Әйтәм, монда 50 сумлык табылмады. Монсын яра, мына монсын мин белмәсәм, теге сез беләсез, сез әйтеп җибәрә аласыз, теге уртаклашып, фикерләшеп була. Әйтәм бит, менә быел Фирзәр абый кунакка чакырды, менә май аенда шалтырата миңа. Рифат, брат, давай кайт, сиңа дигән мощный бер шәп җыр яздым, давай бүләк итәм, кайт ди. Чаптырып кайттым инде бүләк итәм дигәч. Бүләк итте 17 меңгә бер җыр. Әй, көл, кызык. Бик мәгънәле дигән, мин мәгънә алай бик тапмадым. Бәлки сезгә очрамасмы? Әллә теге 17 мең йөрәккә бәрде. Җырлаган саен елыйсы килә. Күзгә яшьләр тыгыла. Менә бу точно костан чыгара. Әле э, сүзләре дә җиңел генә, җайлы гына, тик авыр да түгел, җиңел генә. Әйтәм бит, Башкортстан якларына чыга башладык. Уфада булдык. 1000 урынлык зал Уфада. Концерт бара. Инде татарлар да бар, башкортлар да булгач, әйтәм, болай гына булмас, сорыйм әле. Әйтәм, урысчасы вишня, э, сездә ничек сөйләшәләр? Вишняны нәрсә дип әйтәләр дигән идем. Чия, чия дип әйтәләр дип әйтәм. Эй, бездә дә шулай ук дип зырламакчы гына идем. Бер апа торып басты. Юк, үскәнем, бездә алай һөйләшмиләр ди. Әйтәм, һездән һөйләшәләр һуң. Алар да бит сы белән чы буталганрак. Пс-пс диләр. Мин инде әйтәм, ярар, үзебезчә генә җырлыйк әле. Инде ике куплетын чия-чия дип җырладым, теге апа торып басты. Як, безнең һәлә башкорт hala йырлады. Инде теге апага ярарга тырышып, Сәхнә буйлап киттем. Пыс-пыс дип җырлап. Уфа мең зал бөгәрләнеп көлә башладылар миннән. Оялып беттем, кызарып беттем, бер агардым, бер кызардым. Э, аннары нәрсә турында җырлаган, ахырдан гына башка килеп типте нәрсә дип әйтеп җырлаган. Җыр беткәч, бер апа записка язган. Рифат балакаем бик терәлгәнсең ахыры, бар чыгып кер ди. Мин әйтәм, апа, юк инде, теге ай вакытта артык ярарга тырышсаң, шулай килеп чыга бит, киресе килеп чыга. Менә хәзер үзебезчә генә, ялгышмыйча гына, буталмыйча гына, матур итеп кенә җырлап чыгасы. Анна Попова сүзләре, Фирзәр Мортазин көе. Чия-чия, ялгыз чия дип атала. Ботаник! Күп укы! Язның нуры җылытмаса, бергә салкын тия. Әллә назлар җитмәгәнгә, чәчәк атмаган чия. Чия, чия, ялгыз чия, моңаеп башын ия. Минем сөюемдә гүя, чәчәк атмаган чия. Чия, чия, ялгыз чия, моңаеп башын ия. Минем сөюемдә гүя, чәчәк атмаган чия. Карашымнан аңларсың дип, күзләремне яшерәм. Хисләремнең бары белән тугры сердәшем чиям. Чия, чия, ялгыз чия, моңаеп башын ия. Минем сөюемдә гүя чәчәк атмаган чия. Чия, чия, ялгыз чия, моңаеп башын ия. Минем сөюемдә гүя чәчәк атмаган чия. Күргән нәрсәсе, борчылма, зур югалту түгел. Сулышымнан аңлыйсыңдыр, йөрәк тынгысыз тибә. Хисләремнең саф чишмәсе дөнья күргәнче кибә. Көя, көя, йөрәк көя, яшерен генә сөя. Минем сөюдән янганны әллә аңлыйсың чия. Чия, чия, ялгыз чия, моңаеп башын ия. Минем сөюемдә гүя чәчәк атмаган чия. Минем сөюемдә гүя чәчәк атмаган чия. Чәчәк атмаган чия. Бик зур рәхмәт. Алланың рәхмәте булсын, бик зур рәхмәт. Кыздырып та җибәрә башлады. Пинжәкне генә салыйм әле ашланмасагыз. Ярыймы? Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Нәрсәңне салдык? Күлмәгеңне дә салдык? Күлмәкне дә салсам югалам бит. Болай күренәмдер бит, нормально? Ярар, бик зур рәхмәт. Аты кай вакытта югалталар, балакаем, тавышың килә, үзең юкка чыктың диләр. Инде белмим, әйе. Менә нишләтәсез ул тавышны, бер җайлап кына куегыз, пожалуйста. Сезгә нормально ишетеләме? Ә, мин интегәм инде бу тавыш белән. Кичәдән бирле. Ни монда алалар, ни тегендә сүндерәләр. Бер генә куегыз инде, пожалуйста, җайлап. Бик зур рәхмәт аңлавыгыз өчен. Менә, әй, кул чабып рәхмәт әйтик әле, может, нормальләштырырлар. Әй, менә, э, нәрсә генә димиләр инде, кая гына керсәм дә, кая гына, каядыр җомга кеше малай диләр, каядыр Рифат диләр, кая төрлечә әйтәләр инде, төрле исем белән әйтәләр. Каядыр чикерткә диләр. Ябык диләр, скелет диләр. Әле нәрсә, әле күптән түгел генә бер оригинальныйны әйттеләр. Шак каттым моны ишетеп, болай дип әйткәннәр юк иде. Монда үзебез дә Казанда э, бәхетле кибетенә бардык. Бәхетне беләсең инде. Бәхетлегә керәсең дә үзең никадәр бәхетсез икәнеңне беләсең. Йөри. Шунда йөрисезмени сез дә? Э, бәхетлене рәхәт кереп бәяләрне күрәсең дә, Чыгып магниттан аласың. Магнит үзенә тартып тора. Кил монда минем хәерчем дип. Без шунда, без магнитта. Магнитның шунысы ошый инде миңа менә. Иртәгә срогы чыгасы дигән көнне 90% скидка белән саталар. Чират торып алабыз шуннан. Әле аның пятерочка дигәне бар, но анысы уже бишлегә укыганнар өчендер инде. Э, менә без дә инде аена бер булса да бәхетлегә барабыз, безне дә байлар дип уйласыннар дип. Шунда барып шырпалабыз. Иң очсызлы нәрсә шырпанда. Лишь бы пакеты бәхетле дигән булсын инде. Шуннан чыгып киләм, ике пакет шырпы күтәреп. Халык йөреп тора, чыгып тора, кереп тора инде. Каршыга бер абый белән бер апа кереп баралар. Бер 50 яшьләр тирәсендә булгандыр инде. Теге абый мине таныды, теге странно гына карап керә. Исемне белми күрде. А! Зубочистка килә ди. Миңа зубочистка ди. Барып исәнләштем инде. Фәнис абыең булам, ди. Әйтәм, миңа кем дип әйтергә дә белмим инде. Әйтәм, «Э, сез ничек әйттегез шулай. Ул теге миңа зубочистка дигәч, аның мәзәге искә килеп төште әле миңа. Бер зубочистка урамнан бара икән, атлап инде шундый үзенчә. Юк, мин түгел, миңа карамагыз. Чын настоящий зубочистка. Каршысыннан керпе үтеп киткәндә бу зубочистканың зубочистка керпене күргәндә, "О, автобус битком" дип әйтә ди. Һәркемгә теге үз мәзәге дигән шикелле, һәркемгә үз очлыга очлысы дигән. Мин дә үзем шикелле берәр ябык кеше күрсәм, эй, сөенәм инде. Әйттем, минем кебек кылчыклар бар икән әле. Әле бик якын дуслаштык ни белән. Мунча ташындагы теге җегет бар бит, Рөстәм Хасанов. Шуның белән дуслаштык. Кичә Казанга килгәннәр. Эй, йөгереп килеп кочакланышкан идек, шак иткән тавышлар чыкты. Сөяк сөяккә бәрелгәч нишләсен инде? Шуннан кубарып кына алдылар. Безне безне гончий порода дип йөртәләр инде. Ябык булгангадыр, гончий диләр. Үзе ашамыйм да түгел, табында өстәлдә булган ризыкларга күз төшсә, үрелеп-үрелеп алам инде, ашыйм, үреләм. Кайвакытта артыграк үрелә башласам, төркемдәге егетләр кулга сугалар. Рифат булды, ризык әрәм итеп утырма, барыбер файдасы юк. Ана бар, чәй эч диләр. Чәй белән генә булмый шул. Инде ашамыйм да түгел, ашыйм. Өч тапкыр ашыйм. Понедельник, среда, пятница. Бер нинди алга китеш күрмим әле. Әле ни белән җомга кичендә килгәч, э, миңа шундый киңәшләр биреп китте. Бәшир апа Насырова, беләсез Бәшир апаны? Беләсез инде, ничек белмисез әйе. Бәшир апа да минем кебек кенә бит инде. Җомга кичендә миңа әйтә, Рифат улым, диетада утыра кирәк, диетада утыра кирәк, ди. Мәйтәм, Бәшир апа, куда монда нинди тагын диета? Юк, аның тазарта торганнары бар, тазарта торган менә шундыйда утыра кирәк ди. Мәйтәм, ә сез ниндидә утырасыз? Мин сразу ике диетада утырам, ике диетада утырам ди. Мәйтәм, нишләп икедә? Бер белән генә туймыйм ди. Төрле кешедә төрле диетадыр инде. Белмим инде. Менә әйдә инде гыйбрәт кенә булсын. Берүк теге хурлый дип уйлый күрмәгез тагын, шаярам гына. Менә сезнең белән сөйләшә башлагач рәхәт икән. Теге Илсөя Бәдретдин әйтмешли, бер колхоз җыелышы шикелле утырабыз. Үзебезчә аралашып, сөйләшеп, кемнең нинди проблемасы бар. Әле май аенда чакырдылар, монда ерак түгел бит инде, Мирный поселогы бар. Мирныйлар юк микән монда? Юкмы? Менә Мирныйга чакырдылар. Рифат, әллә кайларда йөрисең? Ник безгә килмисең инде, Казанга терәлеп кенә торабыз бит дигәч, чакырдылар, бардык. Анда 300 урынлык зал инде. 9 май бәйрәменә бәйрәм булгач, олы яшьтәге абыйлар, апалар бик күп килгәннәр. Концерт бара. Былтыр Бие әйдә кайнана дигән җыр бар. И, аның алдыннан сөйлим, шулай зал белән көләбез инде, барысы да көләләр, көләләр. Икенче рәттә бер апа утыра, бер 80 яшьләргә таба булгандыр инде. Мин сөйләгәнгә рәхәтләнеп, сабыйларча башын артка җибәреп җибәр, рәхәтләнеп көлеп утыра инде. Мин инде җырлый башладым, бу һаман башын артка җибәргән, көлә дә көлә. Дип торам мин аны. Бу апага инсульт булган икән. Юк, чынлап уйланып чыгарылган уйдырма түгел, чынлап булган хәл. Инде җырны сүндердек, сикереп төштем. Мәйтәм, апага ярдәм итегез, мәйтәм, апага авыр. Инде баштан көләләр, аннары күрделәр дә, кем массаж ясый, кем укол казый, кем скорый чакырта, кем ничек. Инде бу апаны озаттык, аппак булдым, дырылдап торам, мәйтәм, апа гына исән-сау була күрсен. Залда калдым, теге югалып торам. Аннары аңа килдем дә, мәйтәм, әй, нишлибез соң, мәйтәм, дәвам итимме, юкмы дигәнем. Зал белән кычкыралар. Әйдә, әле залда тагын 290 кеше калды бит, диләр. Әйтәм, әйдә үзегез сорадыгыз. Ахырына хәтлек чыгып җиттек, концерт бетте. Концерттан соң инде гримерка кердем, чишендем дә. Душлары бар, салкын душ кереп чыктым, дога кылып утырам, әйтәм, апа гына исән сау булсын. Инде куркыта чыннан да әйтәм, Рифат концертына килеп шундый хәл булган сәл матур түгел бит. Дога кылып утыра идем, тыныч кына. Бер заман ишеккә кемдер китереп типте, ишек ачылып китте. Мин әйтәм, все, малайлары килде. Карыйм, таякка таянган бер әби кереп бара. Кая Рифат ди. Мин әйтәм, апа, мин монда. Кит әле моннан, мондый ямьсез кеше Рифат булмый ди. Мин әйтәм, мин инде ул, мин просто чишенгән генә. Рифат булсам, балакаем, тыңла. Мин сиңа күптән әйтергә йөрдерим. Җырлама әле шул биәйдә кайнана җырыңны. Ана күрәсеңме, кайнаналар рәте белән китеп бара башлады ди. Мин әйтәм, все, ярар, мин әйтәм, сез әйткәч инде шүреп калдырабыз. Ну, бу җырны алыштырдык, шундый бер шаяру, шундый бер сәер бер җыр белән Рөстәм абый Законов сүзләрен язды, Айдар абый Тимербаев көен язды. Тыңлап карагыз әле, җырлаган булды микән, юк микән? Яратмавың белән яраттырдың дип атала. Менә ничек сикермисең инде? Яратмавың белән яраттырып, уйнамашы зинһар хисләрдән. Сине генә уйлыйм иртәләр, йокым качты озын Кичләрдә яратуың белән яраттырдың, Сәер сөю, сәер ярату. Сине ничек үземә каратыйм соң, Азап миңа моны ярату. Яратуың белән яраттырдың, Сәер сөю, сәер ярату. Сине ничек үземә каратыйм соң, Азап миңа моны ярату. Яратмыйм диеп, үзең дәшмичә йөрисең ник һаман көттереп. Яратмасаң тотма мине бәйләп, йөрәгемне әсир иттереп. Яратуым белән яраттырдың, сәер сөю, сәер ярату. Сине ничек үземә каратыйм соң, Азап миңа моны ярату. Яратуым белән яраттырдың, сәер сөю, сәер ярату. Сине ничек үземә каратыйм соң, Азап миңа моны ярату. Рәхәт икән. Минем хәлне бәлки бер аңларсың, Йөрәк тавышымны ишетсәң, Бүген яратмасаң яратырсың, Өзеп сөйгәнемне син белсәң, Яратуың белән. ничек үземә каратыймсың, Азат миңа моны ди ярату. Яратмавың белән яраттырдың, Сәер сөю, сәер ярату. Сине ничек үземә каратыймсың, Азат миңа моны ди ярату. Сине ничек үземә каратыймсың, Азат миңа моны ди ярату. Азат миңа моны ди ярату. Руслан Сафин, Илфар Каюмов. Бик зур рәхмәт. Шушы җырның авторы Айдар абый Тимербаев та залда утыра, анарга да бер кул чабып үтсәк, гөнаһасы булмас. Анна Попова утыра шулай ук. Сүзләрнең авторы. Бик зур рәхмәт аларга хөрмәтләп килгәннәре өчен. Бик зур рәхмәт. Инде ошый инде үземә шушындый җырлар ошый. Теге кызып, а то сикермә, сикермә диләр. Сикермичә торсам, кычытына башлыйм. Болай рәхәт, җайлы үземчә. Менә инде белмим инде. Э, әле тек шундый кайвакытта куражга кереп китәм, шул кураждан чыга алмыйча интегәм. Әле менә монда килермен әйтәм бит, чыннан да нидә идек, Башкирия ягында, Агыйделдә. Анда сораган идем концерт вакытында әйтәм, тавыш нормальныймы, җитәме дигән идем. Арттан бер әби кычкыра, балакаем, әз генә ачсагыз була, ди. Хә, әбиләргә дә кураж кирәк. Драйв кирәк, чики-чики. Юк, инде сез уйлаган чики-чики түгел инде. Шун Шундый җыр бар, чики-чики дигән. Алла, кара, миннән дә оятсызлар. Менә шундый драйвовый, шундый энергичный э, бер җегет бар бит, концертлар куеп йөри, бик талантлы җегет. Булгансыздыр әле аның концертында. Оныттым инде, кем әле? Ливин. Ә, Элвин, Элвин Крейг. Радик Юлашин. Радик Юлашин, килдегезме концертына? Юк, килегез, менә мартта була ла берсе. Бик талантлы җегет, җомга киченә килгән иде, таныштык бу җегет белән Башкортстан ягыннан. Русча, татарча, инглизчә, э, башкортча рәхәтләнеп җырлый, сөйли. Ну, правда, бөтенесен бергә кушып. Ну, ничего, нормально, нормально, бик әйбәт. Җомга киченә килгән идек, таныштык та, безне чакыра. Рифат, друган, приедь, посмотри мой концерт, ди. Әйтәм, чакырсаң киләбез. Казанга чакырган, Казанда була алмадык. Арчага чакырды. Арчага килегез ди. Рамил белән киттек Арчага. Арчада инде 400 урынлык зал, шыгрым тулып утыралар. Дүртенче, бишенче класс балалары. Ялгышып килгән бер алты әби дә бар. Без утырабыз уртада Рамил белән. Баштан теге балалар бер 40 минут безнең белән карточка төштеләр. Ну, маймыл белән төшәләр бит инде. Тегеләй болай селфи, мелфи. Төштек инде, анар жәлләп утырам әйтәм, Радикның концертына әйтәм, биергә кирәк монда, биерләр микән, юк микән дип утырадыр идем. Малакай Радик сәхнәгә килеп тә чыкты, зал белән яшьләр торып та бастылар. Уң яклап бииләр, сул яклап бииләр, алда бииләр, артта бииләр. Кругом телефоннар белән инде яктырта-яктырта шундый әйбәт бара. Минем алда бер әби утыра. Бер уңга карый, бер сулга карый. Бер уңга, бер сулга карый. Артка борылып карады да мине күрде. Бәрәш, улым, син дә мондамыни, ди. Әйтәм, монда. Улым, кара әле, моның концерты кайчан башлана соң, ди. Мин әйтәм, бетә бит инде. Миңа бит Асаф Вәлиев концерты дигәннәр иде, ди. Әйтәм, Асаф абыйның трамвае китте бит инде. Әйтәм, хәзер Радикны тыңлыйбыз. Инде теге әбине дә алып чыктым, рәхәтләнеп бергә күңел ачтык. Инде шундый теге энергия алып кайттык, драйв алып кайттык. Андый драйвлы җырлар да, концертлар да бик сирәк бик әз була икән ул. Менә минем инде үземнең бер яраткан җыр бар. Аны инде кайдадыр сорап та җырлаталар, каядыр э, туйганнардадыр инде. Менә монда да Казанда булгач сорыйм, әгәр юк дисәгез җырламыйбыз. Кодачалар җырын җырлыйбызмы, юкмы? Җырлыйбыз? Алайса бергәләп җырлыйк әле, тоже бер рәхәтләнеп кураж ясап алыйк. Киттек, җегетләр, әйдә. Тоже шики-шики булсын әле. Якты күреп җыелган сезне дуслар, дусларсыз яшәп булмый бу дөньяда. Тормыш матур була ул дуслар булса, якын туганнар гел яныңда булса. Туган тумачалар, кодашалар, уйнап көлеп, җырлап биеп күңел ачалар. Туган тумачалар, кода кодашалар, уйнап көлеп, җырлап биеп күңел ачалар. Матур теләкләр сезгә һәммәбездән, Кода кодаша күрше көләләр. Баллансын әйдә әче шәрәбләр, Кияү киленне сөеп үпкәндә. Бергә туган тумачалар, кода кодашалар, Уйнап көлеп, җырлап биеп күңел ачалар. Туган тумачалар, кода кодашалар, Уйнап көлеп, җырлап биеп күңел ачалар. Илназ, зажигай! Чтоб шики-шики булсын! Туган тумачалар, кода кодашалар. Hey, hey! Ятларны җанга кертми гел үрегез, Гомеркәйләрнең парлы сәйләнен. Бәхеткә төренеп үтсен һәр көнегез, Кайгы хәсрәтләр үтсен әйләнеп бергә. Туган тумачалар, кода кодашалар, Уйнап көлеп, җырлап биеп күңел ачалар. Туган тумачалар, кода кодашалар, Уйнап көлеп, җырлап биеп күңел ачалар. Уйнап көлеп, җырлап биеп күңел ачалар. Уйнап көлеп, җырлап биеп күңел ачалар. Еллар Тумачалар, ла-ла-ла, Hey! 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 Бергә туган тумачалар, кода кодашалар, Уйнап көлеп, җырлап биеп күңел ачалар. Рифат Зарипов! Бик зур рәхмәт. Алланың рәхмәте булсын. Ярар, ярар, ярар. Ачу китереп. Шаярам, шаярам, шаярам гына. Каян килеп чыктың син? Экраннан сикердем. Молодец. Үзең ни хәл, брат? Ник бергә килдек бит. Мин инде мәйтәм эффект булсын дигән идем. Эффект булдымы? Кул чабыгыз! Конечно, кул чабып торалар бит. Рәхмәт. Әле ярый килгәнсең. Сине мактап торадыр идем. Арчага бардык дип. Менә сез җомга кичен карыйсызмы? Туймадыгызмы? Эй, рәхмәт инде. Менә кай вакытта көтәбез, көтәбез дә хоккей китереп куялар. Эй, второй составка гына калабыз. Ул син дә монда булганда сорыйсы килә, инде сөйләшәсе килә. Менә ул бит инде җомга киче бер сәгать бара, рекламасы белән бергә 50 минутка гына кала. Кай вакытта карыйсың теге бар теге, эх, менә бу җире менә болай әйтсеннәр иде, тегеләй әйтсеннәр иде дип, теге ошаган җире, ошамаган җире фикер чыгарасың, әйтеп булмый. Менә хәзер сөйләшә торган момент. Бернинди киртәләр юк, ничек бар шулай сөйләшәбез. Сорыйсы килә инде. Кайсыбыз акыллырак? Ну, ну алар кайсыбыз акыллы икәнне белә инде, конечно. Ну, молодец, Мишәр бит инде, Мишәр судан коры чыга белә. Мин һич каршы түгел, Рамил, мин бит әйтмим, мин акыллы, син акылсыз дип. Менә мин сиңа бер сорау бирәм, шушы сорауга дөрес итеп, төгәл итеп җавап бирсәң, гомерлеккә син акыллы. Ну, хитрый да инде Рифат, әйеме? Нигә? Күпме халык җыеп, шулар янында мине хәзер җүләргә калдырмакчы буласың. Юк инде, Рамил, бу җип-җиңел гап-гади сорау. Точномы җиңел? Менә обычный авыл тавыгы безгә халыкка нәрсә бирә? Күкәй? Юк инде, конкретрак, төгәлрәк. Ну, конкретно әйтсәк, күп күкәй. Юк, син сорауны дөрес аңламадың. Менә син башыңны нәрсәгә куеп йоклыйсың? Итеккә. Ярар. Әтиең башын нәрсәгә куеп йоклый? Әнинең өстенә. Әниең өйдә булмаса? Күрше апа өстенә. Күрше апа да өйдә юк ди. Ну, күрше апа өйдә булмаса, әти дә өйдә юк. Вот боларның система. Ярар, бабаң бар бит. Ну? Бабаң кая йоклый? Ну, бабай кроватьта. Понятно инде, башын нәрсәгә дә булса куя бит инде. Мендәргә куя. Но шул мендәргә китереп суккач, нәрсә чыга? Тузан. Юк инде, катырак китереп сугасың. Бетләр. Рамил, мендәргә китереп тибәсең, нәрсә була? Нәрсә булсын, бабаң колак төбеңә бирә. Ничек аңламыйсың соң син? Менә пычак аласың да, пычак белән мендәрне весь кискәлисең, тапыйсың. Шуннан чыгалар, очалар. Ә, җын оча, җын. Ну, шулай булгач, тавык безгә нәрсә бирә? Күкәй. В общем, аңладыгыз инде. Әйттем бит мин акыллы дип. Кул чабыгыз нәрсә утырасыз. Пожалуйста. Конечно, син акыллы, син бит күп укыйсың. Укыган кеше акыллы була ул. Менә Рамил чыннан да күп укый, ха. Укый, укый инде. Второй высшийга укырга керде. Досавка. Шуны беләсең микән? Тикшереп карыйсы килә сине. Все, Рифат, бүтән тикшермисең. Күкәең белән тикшердең инде. Мендәр диген. Ятсыз. Знакларны беләсең микән? Кара әле, менә бу знак нәрсәне аңлата? О, соң бу знакны барыгыз да беләсез. Ата негр малай негрны каулый. Алайса бусы нишли? Малаен тота алмаган кайтып бара. Юк, Рамил, комментировать итәргә түгел, аңлатырга кирәк. Нәрсә икән знакларны? Менә бу знак. Нәрсәне аңлата? О, бу уже башланган, бекесе юк. Нәрсә башланган? Пузырь. Алла, алайса бусы нәрсә? Һы, бусы бабайныкы. Нәрсә бабаңныкы? Чекушка. Ой, я каян сүзләрне табып бетерә. Менә бусы нинди знак? Бабайның пенсиясе бу. Аман бабай да бабай, бабай да бабай. Ничек бабаңның пенсиясе булсын инде бу? Соң ай саен 8 тысяч. Ну, Пожалуйста. ярар, ярар, бабаңныкы ди. Менә бу знак нәрсәне аңлата? Теща почта өләшә. Ярый, тещаң ишетми әле. Өләшкән булыр иде сиңа, конечно. Әйдә, дальше. Ва. Ну, ну бу Рифат монысы җиңел, бу больница. Менә бит дөрес башың эшләткәчдер. Больница. Менә бусы нинди знак? Э, бусы платный больница. Ник соң аның бусы платный? Ну кем сиңа бесплатно кровать куйсын? Ну, замана шулай инде, дөрес әйе. Әйдә әле, кара. Тукта әле. Зигзаг. Бу зигзаг булса, бусы нәрсә? Заг-зиг. Адәм акыллары бар. Менә моны бала чага да белә, Рамил. О, мин моны помидор җыю буенча истә калдырдым. Яшел икән, пока не рви. Желтый пока подожди. Красный икән, рви подряд дигәндә бит. Но син болай йөрсәң, сине точно порвут. Рамил, Э. кара, менә син яраткан знак бу. Монысы понятно. Значит, первыйга аш юк. Ничек первыйга аш юк? Кашыгы юк бит. Чистый ашлары юк шул. Әйдә әле, ва, кара. Буратино. Нинди Буратино булсын инде бу? Алайса менә бусы нәрсә? О, Буратинның кәефе төшкән. Монда нишләгән? Уху! Уже күтәрелгән. Рамил, знакка кара әле. Буратин үлгән. Үтереп бетерде бу барсын да. Куй әле бер җиңел знак шуларга. Кара, Рамил. Җип җиңел знак. Ими. Негрныкы түгелме тагы? Каян белим мин, лифчигы кара бит. Ай-яй. Бер җүнле знак калмаган. Знакларда ятсыздан үткән. Все, последний, соңгысы. Менә бу знак нәрсәне аңлата? Сигезенче 20 минут. Җомга киче башланган Шазалар сәхнәдә! Рамил Шарапов! Рифат Зарипов! Бер 41 инде. Essa é a letra mais difícil do mundo, hein? Рамил Шарапов! Бик зур рәхмәт. Исәннәрмесез? Хәерле кичләр. Сорыйм әле, сез шатмысың мине күрергә? Ну, дөресен генә әйткәндә, миңа бит бөтен җирдә шатланалар. Кая гына барсам да килеп керүем була. Ой, Шарапов, син генә җитмисең дип каршы алалар. Теге килгән килгән, карап утырыйм әле, кемнәр килгән икән. Ой, монда байлар утырган, исәнмесез. Монда да кызлар. Ой, монда да кызлар, здравствуйте. Исәнмесез. Бөтен җирдә хатын-кызлар монда. Юк, залда мужиклар бармы ул? Бар ди, бөтен Казанга бер нәсел үгезе утыра тегендә. Соравын икенчерәк бирим әле. Кем э, хатыны белән килде, кулыгызны күтәрегез әле. Бар монда берәү, икәү, өчәү, дүртәү, бишәү, алты, җиде. Ә хәзер кулыгызны күтәрегез, кем үз хатыны белән килде? Ике тапкыр күтәреп утыра. Икесен дә алып килдегезме? Юк, монарга уже кырау суккан. Беззвучныйда гына утыра. Мәйтәм, күбрәк залда хатын-кыз сорыйм әле, абый. Ике хатын бит ул. Хатын-кыз логикасын аңлаганыгыз бармы? Юк, монда вообще кеше юк бу якта уже. Теге бөтенесе, алайса, җомга киченнән күптән түгел әйттеләр, хатын-кыз логикасы дип берәр юмор чыгара алмассызмы диләр. Әйтәм, хатын-кызда юк бит логика. Менә сезнең белән аралашып утырыйк әле. Барсы да мактана бит теге, хатын-кызда логика бар диләр. Мәйтәм, юк логика. Менә хатын-кызлар ничек иртә белә тора, иң беренче җуына, аннан бизәнә. Ну никтер һәрвакыт күзен буяганда авыз ачалар алар. Тягы җитми микән? Аннан күчәләр каш йолкырга. Башта теге Ходай Тәгалә биргән кашны йолкып бетерә ул. Кашы беткәч, шуны обратно кире карандаш белән буйый. Әле мәйтәм монсы чепуха. Ну, хатын-кызлар менә өйне җыештырсалар, квартираны шундый шәп иттереп җыештыралар, аннан соң уже бер нәрсә таба алмыйсың теге. Яңа квартирга күчкән кебек. Шул вакытта хатыныңнан килеп сора әле, юри генә, матурым чәй кая диеп. Ул сине шундый җүләргә калдырып, чәй шкафта. Тоз дип язылган кофе банкасы эчендә ди инде. Юк, мәйтәм, кайда монда логика? Әле мәйтәм, логика дигәннән, мин үземнең хатын белән бик кызык логически таныштык. Мин үзем Буа шәһәреннән булгач инде, э, бездә Адав Толымбай дигән авыл бар. 2012 елда бер дус малай кайтып төште Пермь ягыннан. Мин инде вокзалга бардым, каршы алдым. Поезд кузгалып та китте. Карыйм, поезд артыннан өч кыз чаба. Ике блондинка да бер брюнетка. Ладно, әле моның ике блондинкасы кереп өлгерде, теге брюнетка калды хәзер. Поезд китеп барды. Мин үземчә теге кызны жәллим инде. Эй, мәйтәм, поездга билеты әрәм киткәндер инде, мәйтәм, кәефе төшкәндер инде, мәйтәм, елар хәзер. Елар! Истерично көлә башламасмы теге? Мин шаккатып, мәйтәм, гафу итегез, сез бит, мәйтәм, поездга соңга калдыгыз. Ә нигә сез көләсез? Ничек инде көлмисең? Теге ике дура мине озатырга килгән иде бит, ди. Юк, мәйтәм, кайда монда логика? Әле хатын-кыз дибез дә хатын-кыз дибез. Кайсы вакыт Дөресен генә әйткәндә, малайның логикасын аңлап булмый. Әле малайга 2 яшь тулды. Полный сөйләшергә өйрәнде хәзер. Ике сүз белә. Мәммәм дә куку. Мәммәм дигәне әни дигәнне аңлата, куку дигәне мин. Әти әйтмешли, малай да белә үзеңнең кем икәнне, ди. Әле проблемабыз бар, ике яшь тулса да, горшокка туры китерә алмый никак теге. Квартирга кайтып кереп идәнгә бассаң, все теге, Тихий океанга баскан кебек. Островок эзләп йөрисең әкертен генә. Әле бер көнне бастырдым үзен. Әйтәм, улым, болай эшләргә ярамый, газны бора, паста сылыйм, әйтәм, болай эшләмә, тегеләй эшләмә, әйтәм, кирәкмәгән җиргә нитмә, вообще, әйтәм. Тегенең кәефе төшкән, үчле күзләре белән минем күзгә караган, шыпырт кына якка песитеп тора. Кемгә ошаган? Миңа ошаган. Без дөресен генә әйткәндә, менә кайда гына булсак та, без артистлардан һәрвакыт көләләр теге. Әле күптән түгел бер бабаң көлеп оята миннән, сез ди, Шарапов, менә гастрольләрдә йөрисез дә йөрисез, кайтып кергәнегез юк, хатыныгыз үзе генә каламы? Ну, мәйтәм, бабай, безнең ипи шул инде, мәйтәм, йөрибез. Ну, үзләре генә кала, нишләп булмый? Соң хатының үзе генә калгач, аның өчен курыкмыйсыңмы соң, ди. Мәйтәм, мин курыкмыйм, бабай. Мәйтәм, әнә дальнобойщиклар курыксын. Мескен, мәйтәм, бер дальнобойщик чыгып киткән дә командировкага. Хатын үзе генә калган. Мескен хатын үзе генә нишләсен инде? Хатын-кыз эшен эшли, ә мужик эшен кем эшли? Ул бит урындык аягы ватылса да, мәйтәм, мужик кулы кирәк. Җитмәсә, теге хатын сатып алган зур стенка, фужер куя торган. Җыерга кеше өйдә юк. Мужик өйдә булмагач, кемне чакырасың? Күршене, күрше минем кебек простой, безотказный, кергән булышырга, җитмәсә плотник, плотник эшләсә бит ул до конца эшли теге, тирли-тирли. Тирләгәч ни эшлисе килә башлый? Су эчәсе түгел, чишенәсе килә башлый. Теге чишенеп бәргән калган майкадан да подштаниктан. Әле бит ул тирләгәч, зараза, подштанигы белән кычыттыра. Подштаникны салган, Калган теге нидән инде, мужикларга 23 февральгә бүләк итәләр бит теге. Турбонадув. Климат-контроль. Семейный. Ясап бетерәм дигәндә ишеккә звонок. Хатыны барып караса, тегендә мужик кайткан. Бу монда турбонадув белән утыра. Керсә бит хәзер надувать итәләр, кая качырга моны? Балконнан бәрер иде ерак, ярый әле тегендә залда ЖК телевизор тора, 50 сантиметр диагональ, мескен парашютын җыеп качып та утырган. Тегенең мужигы как назло кайтып та кергән. Хатын, давай, кофе яса, мин прямая трансляция футбол карыйм дип әйтә ди. Мескен хатын тегендә 15 минут кофены болгатып тора кухняда. Залдан бернинди тавыш юк. Неужели бәреп үтерде икән ди. Шыпырт кына залга барып караса, мужик утырган, бите аппак, чәче торып баскан, телевизор чатына карап утыра икән. Бу хатын инде аптырап, матурым, нәрсә булды? Кара әле, хатын, залда аномалия ахрысы. Телевизор кабызып җибәрдем, футбол бара. Россия белән Әзербайҗан командасы футбол уйный. Россия командасыннан бер футболистны поледан удалять иттеләр. Зараза зал аркылы чыгып китте дип әйтә ди. Сезнең белән рәхәт. Мин теге үзем бераз Рифатка караганда ранимый артист теге. Халык көлгәнне яратам мин, кул чапканны. Кайсы вакыт халык көлмәгән очракта депрессиягә бирелә башлыйм. Не верничать итәм. Каты не верничать итсәм, йоклый алмыйм. Йокласам начар төшләр керә. Әле соңгы вакытта төшкә тычканнар керә башлады. Тычканы да нормальный керми. Төштә футбол уйнап йөриләр. Инде аптырагач психиатрга барган идем, әйтәм, шулай, шулай, әйтәм, тешкә тычканнар керә, футбол уйныйм, әйтәм, нишләргә? Бу миңа дару бирде, бүген кайтып эчерсең, бер нәрсә дә күрмәячәксең, ди. Мәйтәм, бүген эчмим, мин аны иртәгә эчәм. Ә ник бүген эчмисең? Мәйтәм, бүген тычканнарның финал. Бик зур рәхмәт. Дөресен генә әйткәндә, миннән инде кайда гына йөрсәк тә һәрвакыт сорыйлар теге, биткә кара булгач, үзбәкме син диләр, татармы диләр, татар дип бик сирәк әйтә, әрмәнме дип җибәрәләр. Әти-әниең кем дигәч, мәйтәм, әнием минем Равия, әтием минем Рафыйк, мине тудырмаган булсалар, яшәп торырга нафиг дидем. Бергәләп! Китте! Бик елыйсың килгән чакта, елмаеп бак күкләргә, елмаеп бак күкләргә, елмаеп бак күкләргә. Ходай жәлләми тараткан бәхетне бит күпләргә, бәхетне бит күпләргә, бәхетне бит күпләргә. чыраең. Бу дөньяга бер килгәнбез, яшик әле елмаеп. Елмай, елмай, елмай әле, елмайсын ла чыраең. Бу дөньяга бер килгәнбез, яшик әле елмаеп. Кәефләр ничек? Ишетелмисең? Ничек килешә елмаю синең алсу йөзеңә, синең алсу йөзеңә, синең алсу йөзеңә. Дөньялар яктырып китә, күз тимәсен үзеңә, күз тимәсен үзеңә, күз тимәсен үзеңә. Бергә! Елмай, елмай, елмай әле, елмайсын ла чыраең. Бу дөньяга бер килгәнбез, яшик әле елмаеп. Елмай, елмай, елмай әле, елмайсын ла чыраең. Бу дөньяга бер килгәнбез, яшик әле елмаеп. Әйткәннәр бит борынгылар, адәм китерә юрап, адәм китерә юрап, адәм китерә юрап. Елмаеп, бәхет юра син, кайгылар узсын урап, кайгылар узсын урап, кайгылар узсын урап. Елмай, елмай, елмай әле, елмайсын ла чыраең. Бу дөньяга бер килгәнбез, яшик әле елмаеп. Елмай, елмай, елмай әле, елмайсын ла чыраең. Бу дөньяга бер килгәнбез, яшик әле елмаеп. Бергә! Елмай, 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 елмай әле, елмайсын ла чыраең. Бу дөньяга бер килгәнбез, яшик әле елмаеп. Елмай, елмай, елмай әле, елмайсын ла чыраең. Бу дөньяга бер килгәнбез, яшик әле елмаеп. Бу дөньяга бер килгәнбез, яшик әле елмаеп. Нәрсә утырасыз? 15 минутлык тәнәфес, пес-пес. Бик зур рәхмәт. Исәннәрмесез, хөрмәтле казанлылар? Без бик шатбыз сезне күрүебезгә. Әлбәттә, инде Рифат дустыбызга бик зур рәхмәт. Инде без э, Башкортстаннан килдек. Зур рәхмәт сезне безнең белән очраштырган өчен. Рифат Зариповка кул чабып алыйк әле. Зур рәхмәт аңа. Үз-үзебез белән таныштырып китик әле. Э, без инде әнә Айдар әйтеп китте. Башкортостан егетләре, Алмаз һәм Айдар Юнысовлар, игезәкләр. Э, авторлар, җырлар иҗат итәбез, шунда көйләр иҗат итәбез. Рифат белән танышбыз күптән. Э, бик шатбыз шундый матур дуслыгыбыз һәрвакытта дәвам итсен. Э, иҗатташ дуслар булып, гаилә дуслары булып калырга язсын. Ә инде үзебез Башкортостан ягыннан бик матур табигатьле, бик матур урманнары, сулары, шул хәтлем безнең авыл егетләр, авылыбыз да бик матур. Авылыбызның исеме дә бик матур. Череккүл авылыннан без. Илеш районы дигән бик матур авыл бар, э, район бар. Инде э, без инде Башкортстаннан буш кул белән килмәдек. Үзебез иҗат иткән җырны Рифатка бүләк итәсебез килә. Бүген инде без Алмаз белән үзебез җырларбыз, ә киләчәктә Рифат сезне шушы җыр белән тагын сөендерер дип ышанабыз. Рифат, сиңа җыр бүләк итәбез һәм тамашачыларга. Бу җыр Сөю агачы дип атала. Мәхәббәт турында, агач турында. Сөю агачы. Нормаль булса кул чабырсыз, ярармы? Сез ошатсагыз, Рифат та ошатып җырлар. Киттек. Биеп карыйбызмы? Тормышта була төрлесе, я елмая, я сынай. Биргән ачы сынауларга түзәлерсеңме сынамай. Син минем сөю агачы, җимеше пешәр микән? Юкка гына сине көтеп, гомерем үтәр микән? Син минем сөю агачы, җимеше пешәр микән? Юкка гына сине көтеп, гомерем үтәр микән? Күңелемдә чәчәк аттың, хуш исләреңне сиптең. Аңламадым бер вакытны, син мине ташлап киттең. Син минем сөю агачы, җимеше пешәр микән? Юкка гына сине көтеп, гомерем үтәр микән? Син минем сөю агачы, җимеше пешәр микән? Юкка гына сине көтеп, гомерем үтәр микән? Ничек, нормальныймы? Ой, рәхмәт! Алмаз, Айдар һәм Казан! Бер тәлгәш тә ике чия Кызарып пешер микән? Синең белән кайчан иркем бергә булырбыз микән? Син минем сөю агачы, җимеше пешер микән? Юкка гына сине көтеп, гомерем үтәр микән? Син минем сөю агачы, җимеше пешер микән? Юкка гына сине көтеп, гомерем үтәр микән? Юкка гына сине көтеп, гомерем үтәр микән? Юкка гына сине көтеп, гомерем үтәр микән? Гомерем үтәр микән? кунаклары Алмаз һәм Айдар Юнысовлар. Рифат Зарипов. Алмаз, Айдар Юнысовлар. Башкортстан егетләре. Егетләр, сезгә кул чабалар. Айдар Алмаз Юнысовлар. Рәхмәт! Ох, бик зур рәхмәт. Менә бит миңа да бер җыр бүләк итеп киттеләр. Сөю агачы дигән. Әһә, сөю агачы. Бу бит инде мое любимое бревно дип атала. Бик зур рәхмәт җегетләргә. Югалмыштыр, хәл чыгабыз, яме, хәл сөйләшәбез. Бик зур рәхмәт. Матурым, Руслан, Гашыйклар көне белән сине яратам, синең хатының Гөлназ, сезне дә якынлашып килүче бәйрәм белән концерт шәп дигән рәхмәт. В общем, Руслан, сине яраталар. Кичә дустыбыз Ирекнең туган көне булып үтте. Аның чын күңелдән котлыйбыз. Тормыш иптәше Миләүшә белән тигез гомер кичерсеннәр, исәнлек, саулык, гаилә бәхете телибез. Иң изге теләкләр белән гаилә дуслары Раят, Роза, аның хөрмәтенә бер матур җыр җырласагыз, башкарсагыз иде. Рифат, бу записканы укысаң, 5000 сум акча бирәм. Укыдым! Ярар, рәхмәт. Концерт бик шәп бара, күңелле, рәхмәт сезгә. Мөмкин булса, гармунчы егетне җырлатыгыз әле. Зур уңышлар сезгә. Обязательно була, була, була. Рифат концертыгыз шәп, әфәрин, кайчаннан бирле бер сорау борчый. Ул гитарист егетегезгә нәрсә ашатып чыгардыгыз? Синнән дә катырак сикерә. Бигрәк артистичный. Э, аның үз ризыгы бар, ул ни порошок, әй, ни. Ботка, ботка ашый. Ул әллә нәрсәләр сорыйсыз сез. Хәтта үзем дә югалып калам. Э, Рифат матурым дип язам, э, үпкәләмә. Без карт корыларны Без карт корыларны шулай шатландырганың өчен танысам ие. Картайганчы шулай шаярып көлеп яшәргә насыйп булсын. Соңгы сүзем Рамилгә дә, икегезгә дә бик акыллы пенсия акчасына яшәсәк тә, Билетка бер дә жалко булмады дигән. Ой. Рәхмәт, кызык сораулар язасыз, бик зур рәхмәт, Алла рәхмәте булсын. Әле менә Рамил дигән, Рамил дә чыкты мактана инде, гаилә ди, малай дип сөйләп кереп китте. Узган ел инде мин сөйләп биргән идем, шулай мактанып инде, э, өйләндем бит әле, фәлән, фәсмәтән дигән булып, ул шул өйләнешкән елны беренче елны мактанасың икән. Аннары аңлыйсың. Менә инде узган ел өйләндем дип мактанган булсам, былтыр була инде 2015-нең августында, сентябрьдә 2014-тә өйләнгән идем. Августта әти булдым бит әле мин дә. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Юк, санап утырмагыз, чыга, нормально. Октябрь, ноябрь, декабрь. Әле артык та кала. Артып та китә әле. Э, ул чыннан да теге сөйләве генә кызык икән, менә залда утырган әниләргә, әтиләргә, э, әбиләргә, апаларга чыннан да рәхмәт әйтәсе килә. Бала табу ул бик зур авыр эш икән ул. И сөйләп тор инде. Мин нәрсә? Мин соучастник. Мин әллә нәрсә өлеш инде ул. Теге әйтәләр, Рифат, э, хатын белән мактана берме, хатын үзгәрә ул диләр. Ошамыйдыр им. Менә ошана башладым чыннан да. Бер ике айлык корсаклы вакыты, бу миңа әйтә, Диләрә инде, э, бу миңа әйтә, эх, Рифат, өзелеп җир җиләге ашыйсы килә. Ну, акбур тәмлерәктер инде ди. Мин әйтәм, болар бит совсем туры килә торган нәрсә түгел. Ну, акбур сорагач, алып кайтып бирдем, 2 кило акбур. Әйтәм, менә бер аппетитың булганда ашарсың. Мин шаярып кына биргән идем инде. Инде икенче көнне торсам, чәй эчеп утырганда бу вареньега манып, теге акбурларны кимереп утыра. Битем, вот инопланетянин. Инде бусына да түздем, бер 6-7 айлык корсаклы вакыты булгандыр. Иртәнге сәгать дүртенче ярты, июнь айлары мине уята. Рифат, тор әле, тор, тор, ди. Мин әйтәм, нәрсә булды? Әйдә, пока халык йөри башламаган, метро исе иснәп кайтыйк әле, ди. Иртәнге сәгать дүрттә торып, менә мин метро исе иснә бирергә тиеш. Борылдым да яттым, әйтәм, минем исне генә иснәп ят әле. Метро. Эй Алла. Бик зур рәхмәт. Инде боларына да түздем, теге сохранениеме нәрсәме шунда ятырга тиеш булган инде больниста. Моны инде караган врач әйткән, өегездә генә бул, авыр күтәрмә, үзеңне начар хис итсәң, сразу я скорыйга шалтырат, я безгә шалтырат дигән, я ирең китерер дигән инде. Бу шул таба торган айлары, тугызынчы айлар, өйдә торды да, уянды да, бүлмәдән бүлмәгә йөри. Ой-ой-ой, ой, чыга ахыры, ди. Мин әйтәм, ул алай гына чыкмыйдыр әле. Үзем дә куркам. Тегенең роддомга дип әзерләп куйган сумкасын тиз генә җыйдым, әзерләдем, төядем, үзен җитәкләдем, өйдән алып чыгып китеп барам. Менә бу бары тик хатын-кызда гына булырга может. Ишек кырына килеп тә җитте, кинәт туктады да, Эй, Рифат, барыбер кичкә генә табасы, бераз өйдә утырып торыйм әле, ди. Әйтәм, әйдә инде, әйдә, ял ит. Инде бераз утырып торды, кичкә генә илтеп куйдым. Киткәндә инде роддомда калдырып киткәндә йөрәкләр өзгәләнә, үзеңнеке бит инде. Икенче көнне җомга киче концерты, монда филармониядә шаяк концерт булды. Иртәдән кичә хәтле куйдык. Миңа инде шалтыратканнар, күрмәгәнмен. Кичкә генә карасам, сообщение килгән, малаең бар, котлыйбыз дип. Эй, бу шатлыклы хәлне ишеттем дә, торып чаптым роддомга. Как будто мине анда көтеп торалар. Барган идем, кертмиләр. Мин әйтәм, у меня здесь ребенок родился. Ну, здесь у всех ребенок рождается, диләр. Роддом бит. Аннан инде хатынга шалтыратам, Диләрәгә, әйтәм, мин килдем, мине кертмиләр. Әйтәм, ничек анда, буе, весы ничек, кызыксынасың бит инде. Буе 56 сантиметр булган, весы 4 кило. О, ди. Бу, әй, бу зурмы бәләкәйме инде ул? Зур. Үзем дә аптырадым, телефоннан гына сөйләшәбез бит. 4 кило диде дә, әйтәм, о, әйтәм, зур булган. Ну, конечно, әтисенә ошаган ди. Эй, хоть сез дә көлеп утырмагыз инде. Эй, көлмәгез, мин үзем дә туганда 5 тә 200 булып туган. Просто шуннан дальше артмаган гына. Шунда тукталып калган. Эй, менә инде монда шатлыклы хәлне ишеткәч инде киттем роддом әйнигә, мәчеткә барып барабыз мәчеткә бит, Мәрҗани мәчетенә, Рамил хәзрәткә. Әйтәм, хәзрәт, шундый-шундый хәл, әйтәм, әти булдым. Дин буенча, йола буенча мин хәзер нишләргә тиеш дим. Ну, Рифат, инде әгәр кыз бала туган булса, бер сарык чалырга тиеш буласың, әгәр малай туган булса, ике сарык чалырга тиешсең, ди. Дим, кыз дип әйтергә булган икән. Ике сарык тютю. Инде боларны уздырып әйтәм, моннан соң нишләргә тиеш? Инде балага гомере буе матур иттереп озын озак яши торган күркәм, мәгънәле бер төпле исем кирәк ди. Тә менә үзебезчә уйладык, ислам исеме дип уйладык. Ярыймы, хәзрәт? Бик матур исем, аклык, пакьлык, чисталык билгесен аңлата, бик ярый ди. Инде үзебезгә әби-чәбиләрне җыеп, туганнарын, дусларын, әти-әниләрне җыйдык та, хәзрәт килде, шулай иттердек инде, Коръән укып. Хәзрәт өйгә килгәч инде вәгазь сөйли. Тегеләй итергез, болай итмәгез, тегеләй итмәгез. Аннан үзе дә аңлады инде. Мин генә сөйләп утыру нәрсә инде, үзегез беләсездер ди. Э, сораулар бирегез, соравыгызга җавап бирермен ди. Берсе дә дәшми, оялып утыралар. Дим, хәзрәт, үзем сорасам ярыймы? Сора, сора, ди. Дим, менә хәзрәт безнең әтинең әтисе үзебезнең авылда 40 ел буе мулла булып торды, дин тотты. Ул безгә әйтәдер ие, балалар, кирәкмәгән нәрсәне күп күрсәгез, күзегез гөнаһлы була. Теләсә нәрсә күп сөйләп бирсәгез, телегез гөнаһлы була дип. Менә шушы әйбер Коръәндә бармы әйтәм? Рифат дөрес, Коръәндә бар шундый әйбер ди. Мин әйтәм, хәзрәт, извини. Кай вакытта җәй көннәрендә эссе вакытта менә Казан урамнарыннан барасың, совсем кыска итәкле кызлар очрый. Менә вообще карыйсы килми. Случайно карыйсың бит инде. Тә менә шуны күрсәң, карасаң гөнаһасы бармы? Рифат, случайно күрсәң карарга ярый, гөнаһасы юк ди. Соң мин әйтәм, хәзрәт, алайса нәрсәгә карарга ярамыйсың? Сваркага карарга ярамый ди. Сваркага карасаң күз бетә икән. Инде монда булган хәлләр бик күп булды, аны сөйләп торсаң озын озакка китәбез. Э, бәби чәе, бәби ашы булгач бит инде беребез дә буш кул белән килми, күчтәнәч белән киләбез. Теге туган көннәргә, новосельеларга, юбилейларга алып барабыз бит инде теге караватка җәя торган плит бар бит инде, 1200 сум тора. Теге сине туган көнеңә бирәләр дә, шифонерга куясың да, ә күршеңнең юбилеена кергәндә шуны алып керәсең. Сез дә шулай итәсез, что ли? Ә? Бер төрле яшибез икән. Э, әле кызык булды, бер 10 ел элек минем әтинең 50 яшьлек юбилее булды. Монарга инде туганнар бүләккә бер күлмәк алып килгәннәр. Туган көннән соң инде әти киеп-киеп карый, ну, 4 размерга зур. Нишләсен, матур иттереп терделәр дә, кемнеңдер туган көненә илтеп бирделәр. Менә былтыр 60 яшьлек юбилее булды. Кире әйләнеп кайтты теге күлмәк. Мин әйтәм, рәхәтен күр. Өстеңдә тузсын, дидем. Әйтәләр бит, насыйп ризык авызыңа жыртып керә дип. Кайтты. Ун елдан соң ул кемнәндер кемгә йөргән бит инде ул. Аркасында бер сары тап та бар әле. Ничәвә киеп-киеп караганнардыр инде. Әлфред абый Якшимбитов та килде, бәби чәе булгач котлап килгән инде. Шулай ук мин сөйләгән теге плитның прозрачный пакетын күтәреп килгән. Мәйтәм, Әлфред абый, моның плиты каясың? Бәтәч төбе тишек икән дигән була. Башын җүләргә салып. Плитны алып куйдык инде, пакетны алып куйдык. Икенче көнне иртә белән шалтырата. Рифат, пакетның эчен ачып карадыгызмы ди. Мәйтәм, шул хәтлек җүләр дип язылганмыни маңгайга, мәйтәм, булмаган нәрсә эзләргә. Юк, ачып кара, ачып кара. Эчен ачсам, эчендә бер шигырь ята, шигырьнең артында көй белән ноталар язылган. Мин анда малаеңа плит алып килеп тормадым, малаеңа бүләккә җыр алып килдем. Ошаса җырларсың ди. Инде улыма дип алып килгәч, инде ошады. Э, сүзләре дә, көе дә, э, шушында булган хәлнең кыскача гына видеосын да төшерттек, видеосын да карап үтәрсез, җырын да тыңлап карагыз. Фәнәвиз Дәүләтбаев сүзләре, Альфред Якшиметов көе Улыма дип атала. Көткән сабый улым туды, менә бит ул, күрегез. Шатлык тулы күңелебез, иң бәхетле көнебез. Ходайдан безгә бүләк, ул могҗиза, ул терәк. Ата-ана шатлыгына бәхетле бала кирәк. Ходайдан безгә бүләк, ул могҗиза, ул терәк. Ата-ана шатлыгына бәхетле бала кирәк. Дәшүләре нинди рәхәт, улым, улым, минем диеп, ипләп кенә кулга алып, сөенәбез аны сөеп. Ходайдан безгә бүләк, ул могҗиза, ул терәк, ата-ана шатлыгына бәхетле бала кирәк. Ходайдан безгә бүләк, ул могҗиза, ул терәк, ата-ана шатлыгына бәхетле бала кирәк. Уртак сөю җимешебез, безнең өчен тансык ул. Туар якты таң шикелле, Көтеп алган шатлык ул. Ходайдан безгә бүләк, ул могҗиза, ул терәк. Ата-ана шатлыгына бәхетле бала кирәк. Ходайдан безгә бүләк, ул могҗиза, ул терәк. Ата-ана шатлыгына бәхетле бала кирәк. Ходайдан безгә бүләк, ул могҗиза, ул терәк. Ата-ана шатлыгына бәхетле бала кирәк. Ходайдан безгә бүләк, ул могҗиза, ул терәк. Ата-ана шатлыгына бәхетле бала кирәк. Ата-ана шатлыгына сәламәт бала кирәк. Ата-ана шатлыгына бәхетле бала кирәк. Кәлиндәр булса да бирим әле, Илнур абый, китмә. Илнур абый. Кәлиндәр булса да бирим әле. Бик зур рәхмәт. Ярар. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Чын күңелдән бик зур рәхмәт. Аллаһ рәхмәтләре булсын. Календарьлар не жалко. 2015 елгы календарьлар. Дип уйлап утырмагыз инде яңалар, бик зур рәхмәт. Инде менә теге сабыйга, балага э, тугач, бер ай эчендә балага документ ясарга кирәк икән. Безнең инде алтынчы китте, бер документ юк, бер нәрсә юк. Ул документ ясасаң, беренче балага акча бирәләрме ул, юкмы? Юкмыни? Икенчесенә ишеткән бар, икенчесенә биргәннәрен беләм. Э, икенчесенә акча бирәләр, өченчесе туса җир бирәләр, әйме? Әле ишеттегезме соң, Путинның яңа законы бар бит. Менә 1 январьдан чыкты. Ишеткәнсездер инде. Юк. Дүртенче бала тапсаң, бишенчесен бушка бирәләр. Подарок ясаган Путин. Мин әйтте дип сорый күрмәгез инде тагын. Инде шаярам гына. Инде ул биш бала булса, бу заманда карап та бетерергә кирәк. Инде Аллаһ Тәгалә әйткәнме, җан биргәнгә җон бирермен дигән. Инде менә белмим. Мин инде үзебезнең яшәешкә Аллага шөкер дим. Әлхәмдүлилләһ дим, яткач та, торсам да, инде Аллаһ Тәгалә күпсенмәсен дим, күз тимәсен дим. Э, артык күп тә кирәкми, әз дә кирәкми, адәмчә генә, кешечә генә барсын дим. Кайвакытта инде зарланабыз бит инде, барыбыз да зарлана. Теге җитми, бу җитми дигән булабыз. Инде я күршене генә күреп инде ул, я тегесен күреп, эх, миндә дә булсын дигән булып. Менә белмим, аннары уйлап куям, әйтәм, эй, башка төрле, башка язмышлы кешеләр дә бар, әллә нинди тормышта яшәүчеләр дә. Алар да зарланмый, алар да шөкер итәләр, алар да бисмилла әйтеп яшиләрдер дим дә, тынычланам. Инде илләр тыныч булсын иде дим, күкләр аяз булсын, инде яңалыклар, хәбәрләр карап торабыз һәрберебез дә. Кая теракт, кайда нәрсә, сугышлар чыгып китә күрмәсен, шулай уйнап көлеп, җырлап биеп кенә яшәргә насыйп булсын һәрберебезгә, сәламәтлек булсын. Менә э, миңа Альфред абый бер 5-6 ел элек бер шундый бер җитди җыр биргән иде, Рифат менә бу җырны ал әле дип. Мин инде әйтәм, эй, Альфред абый әйтәм, миңа мондый кирәкми, миңа әйтәм, бары тик сикереп йөри торган шундый дәртлерәк җырлар гына кирәк дигән идем. Менә быел Белмим, әллә әз генә җитдилек тә керде инде, әллә үзем дә әти кеше булгач башка төрле фикерли, башка төрле уйлый башладым. Менә бу җыр якынрак бул, якынрак дип инде менә бу җыр да кирәк дигәндер фикер туа башлады. Э, мин озын-озак сөйләп торганчы шуны гына әйтәсе килә. Инде беребезгә дә Аллаһ Тәгалә насыйп итмәсен. Бала кайгысы, бала хәсрәте күрергә язмасын. Үзебезнең тапкан, үзебезнең тудырган балаларыбызны үзебезнең янәшәдә, үзебезнең җылылыкта гына үстерергә булсын. Ә инде газиз сабыйлар үз аталары, үз аналары янәшәсендә генә үссеннәр иде дип әйтәсе килә. Җыр әз генә сагышлырак, Анна Попова сүзләре, Альфред Якшимбетов көе Бала сагышы дип атала. Үзәккәемне өзә бит ялгыз аккош тавышы. Түзә алмаслык яра салган балакае Сагышы күл өстендә кошчыккаен Изел якыш көн саен Бала югалту кайгысын Күрсәтмәче Ходаем Бала югалту кайгысын Күрсәтмәче Ходаем. Тилмерсәң дә аңламыйлар Хәсрәтеңне кошкаем. Кошның түгел Кешенең дә күрмиләр бит елавын. Күл өстендә кошчыккаен Эзли аккош көн саен. Бала югалту кайгысын Күрсәтмәче Ходаем. Аккош эзли нарасыен, Белсә дә табалмасын. Аңлый алмыйм, ничек кеше Ташлый газиз баласын. Күл өстендә кошчыккаен Эзли аккош көн саен. Бала югалту кайгысын Күрсәтмәче Ходаем. Күрсәтмәче Ходаем. Бала югалту кайгысын Күрсәтмәче Ходаем. Күрсәтмәче Ходаем. Җырның сүзләре Анна Попова. Бик зур рәхмәт. Ой, бик зур рәхмәт, үзеңә бик зур рәхмәт, яме. Бик зур. Бер диск булса да бирим әле, анда китмиштер әле. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сиңа, Алла рәхмәте булсын. Сүзләре Анна Попова. Бик зур рәхмәт. Алла рәхмәте булсын. Инде мондый җырлар инде бары тик теге җырларда гына җырлансын да онытылсын инде инде. Адәм баласы башына, кеше башына килә күрмәсен инде мондый хәлләр дип әйтәсе килә инде. Менә э, әтиле, әниле булып, э, балалы булып үсәргә, яшәргә насыйп булсын дип әйтәсе килә. Менә әтиле, әниле дигәннән инде әйтмичә мөмкин түгелдер инде. Теге районда гына түгел, Казанда концерт куйгач, инде барысы да әйтәләр. Бүген дә шулай ук Казанда булгач, безне борчылып, теге дырылдап, бу бала ничек чыгар микән дип борчылып утыручы залда әти белән әни утыра. Басып күренегез инде, Казанга килгәннәр диярләр. Авылдан килделәр. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт бик зур сезгә. Менә Тигез булып үсү үзе шатлык, үзе бәхет икән инде, үзе зур байлык, зур бәхет. Менә инде белмим инде, әллә яшьлек белән, э, әллә ничек, әллә нәрсә, әллә яшьләр генә түгел, төрлебез бардыр инде, төрле кеше бардыр. Кай вакытта я күршедән, я коллегадан, я туганнан, я дустан берәр баскыч алгарак менеп китсәк, я кесәгә акча килеп керсә, эй, момент үзгәрә генә торабыз инде. Борыннар күтәрелеп китте, әллә кем булып йөргән булабыз, имеш син генә шундый. Ну, халык әйтеме бар бит инде, тормыш барыбер тигезли дип. Менә Фирзәр абыйга кунакка кайткач, Фирзәр абый шундый акыллы, төпле, фикерле сүзләр әйтте әле миңа. Э, улым ди инде ул миңа. Улым, э, инде э, ничек кенә яшәсәң дә, кем генә булсаң да, менә шушы гадилегеңне, шушы кешелеклелегеңне югалтма. Кеше булып кал. Аны миңа һәрдаим саен Айдар абый да, Тимербаев та әйтә инде, кеше булып кал, гади булып кал, кеше кешегә генә тартыла ди. Шушы Тау мендем дип борыныңны күтәрмә, тау төштем дип борыныңны төшермә. Инде дөнья ак белән кара шикелле, бүген ак булса, иртәгә кара була, кара булса, акны көтеп тор ди. Күзеңне әз генә дөньялыкка ачып карасаң, инде үзе җәннәт кебек дөньябыз, минусларын күрмичә, плюсларын гына күрсәң, бик матур дөньяда яшибез ди. Бит Фирзәр абый, син вообще әйтәм, теге вәгазь сөйләгән кебек. Теге шундый төпле фикерләр, акыллы сүзләр әйткәч, э, миңа шундый бер җыр бирде, әйтә бу миңа. Бу җырны җырларсың да онытырсың, ләкин сүзләрен күңелеңдә тормыш девиз иттереп саклап калдыр әле. Сүзләрен бик матур язган, ди. Эльмира Җәлилова сүзләрен язган. Инде адәм каршында, кеше каршында инде концертлар куясың, концертларың бара, инде тормышта да яшәгәндә төрле хәлләргә очрыйсың. Кеше ни әйтер икән дип кыланма. Аллаһ Тәгалә каршында ничек җавап бирермен икән дип уйла, ди. Менә шушындый сүзләр белән язылган, диде. Тыңлап карагыз әле, бәлки сезгә дә бу җыр ошар. Ходай каршында барыбыз да бер тигез дигән. Эльмира Җәлилова сүзләре, Фирзәр Мортазин көе. Ходай бар иткән җиһанны Яраткан ул һәркемне Без барыбыз да бер төрле Язмышлар гына төрле Җәннәткә тиң дөньясында Кайчак сыймый йөрибез Ә бит Ходай каршысында Барыбыз да бер тигез Җәннәткә тиң дөньясында Кайчак сыймый йөрибез Ә бит Ходай каршысында Барыбыз да бер тигез Матуры бар, батыры бар, ямьсезе бар, мәнсезе. Вакыт җиткәч Ходай үзе тигезли ул һәркемне. Җәннәткә тиң дөньясында кайчак сыймый йөрибез. Ә бит Ходай каршысында барыбыз да бер тигез. Җәннәткә тиң дөньясында кайчак сыймый йөрибез. Ә бит Ходай каршысында барыбыз да бер тигез. Шатлык бирә, бәхет бирә, кайгы сагышын бирә. Җирдә яшәү сынау гына, мәңге яшәрмен димә. Җәннәткә тиң дөньясында кайчак сыймый йөрибез. Ә бит Ходай каршысында барыбыз да бер тигез. Җәннәткә тиң дөньясында кайчак сыймый йөрибез. Ә бит Ходай каршысында барыбыз да бер тигез. Ә бит Ходай каршысында барыбыз да бер тигез. Барыбыз да бер тигез. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Аллаһның рәхмәте булсын сезгә. Бик зур рәхмәт. Миңамы? Менә шулай миннән үтеп китеп торалар. Без менә бик зур рәхмәт сезгә. Алла рәхмәте булсын. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Мә, болары да сиңа инде. Бик зур рәхмәт. Алла, бик зур рәхмәт. Алла рәхмәте булсын. Әй, бусы да әнинең малае тоже. Бик зур рәхмәт. Баш иеп рәхмәт. Әтигә, әнигә рәхмәт, сезгә бик зур рәхмәт. Алла рәхмәте булсын. Якынрак килеп тыңладым, әти белән талашам әллә дип торам. Рәхмәт әйтә икән. Бик зур рәхмәт, әни. Болар гаиләләре белән шул икән дип уйлап утырасыздыр инде. Шаярам, бик зур рәхмәт. Чыннан да зурлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Алла рәхмәте булсын. Инде монда чыннан да менә кем генә юк. Хәзер каушабрак та торам, куркыбрак та торам. Әллә чыннан да менә Казанда концерт булганга, әллә менә шундый җырчылар килеп котлаганга әз генә теге имтихан тоткан шикелле, әллә белмим инде нәрсәдән. Менә хәзер сәхнәбез түренә чакырып чыгарасы килә. Инде гомере буе 47 ел татар сәнгатенә, татар сәхнәсендә үз көче белән, чын көче белән хезмәт куйган, инде аның җырларында барыбыз да тәрбияләнгән шәхесләребез, легендабыз бүген сәхнәдә чакырып чыгарасы килә. Татар эстрадасының крышасы! Хәмдүнә апа Тимергалиева! Dal birisi, dal birisi, dal birisi dallarda. Dal birisi, dal birisi, dal birisi dallarda. Sandığı meydim sayra, сөйгән ярым байларда. Sandığı meydim sayra, сөйгән ярым байларда. Сандугачы очасыңмы, кипте инде гөлләрең. Сандугачы очасыңмы, кипте инде гөлләрең. Синең янга барып кайта һәр көнне күңелләрем. Синең янга барып кайта һәр көнне күңелләрем. Акрын искән җил селкетә Агыйдел камышларын. Акрын искән җил селкетә Агыйдел камышларын. Кем аерылмый, шулар белми аерылу сагышларын. Кем аерылмый, шулар белми аерылу сагышларын. Агыйделләр дулкынлана, дулкынлана, кыллана. Агыйделләр дулкынлана, дулкынлана, кыллана. Басып сайрар даласынса, сандугачта моңлана. Басып сайрар даласынса, сандугачта моңлана. кичтә тальян гармун кемнәр уйнатыр инде? Моңлы кичтә тальян гармун кемнәр уйнатыр инде? Син булмагач күңелемне кемнәр юатыр инде? Син булмагач күңелемне кемнәр юатыр инде? Гармуныңны тартып уйна, үрләргә менгәндә дә. Гармуныңны тартып уйна, үрләргә менгәндә дә. Онтасым юк үлгәндә дә, гүрләргә кергәндә дә. Онтасым юк үлгәндә дә, гүрләргә кергәндә дә. Гүрләргә кергәндә дә. Зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Менә яшь артистыбыз Рифатны котларга килдем бүген. Күреп торасыз, соңгы вакытта гел яшь егетләр тирәсендә йөрим. Мәхәббәтем уянды. Халыкта мәкаль бар бит. Ат азгыны тайга иярә дип. Мин дә яшь егетләр генә карап йөрим хәзер. Хөрмәтле тамашачылар, менә Салават группасында эшләргә насыйп булды. Бу инде безнең Рифатыбыз белән. Безнең дибез. Шул хәтле ул егетне эшләү дәверендә яраттым мин. Кешене беләсең килсә, өч көнлек юлга чык диләр. Кешенең кем икәнен беләсең килсә. Без инде елга якын бер тирәдә эшләп йөрдек. Әйтергә кирәк, күреп торасыз ана концерт программасын. Әле яңа эшли башлаган егетебез бит ул. Сәхнәдә бик матур итеп программа әзерләгән. Әйтергә кирәк, менә юлда кеше бик каты күренә дип, бик акыллы егет. Итагатьле, тәүфиклы егет. Безнең артистлар арасында төрлеләре бар, үзегез беләсез. Шундый акыллы, төпле егет, бик матур итеп гаилә корып җибәргән, яшь кенә әле. Бәләкәй генә бәбәй карап үстереп яталар. Ул инде Ырынбур өлкәсендә туып үскән. Егетебез үзебезнең гореф-гадәтләребездән читтән китмәгән. Күрәсең, ата-аналарының тәрбиясе шундый яхшы тәрбия алган егет. Бик аны хөрмәт итәм мин. Шул кешелеген хөрмәт иткәнгә күрә бүген үзен котларга килдем. Бик яхшы егет, Рифатыбыз сәхнәдә. Аның аның киләчәге зур булыр дип уйлыйм, чөнки табигатьтән килгән таланты бар. Хәерле юл аңа киләчәккә. Инде хәзер җырлыйбыз. Алма чәчәге коела, акрын искән җил белән. Алма чәчәге коела, акрын искән җил белән. Белмисең бит хәлләремне, синең өчен өзелеп. Белмисең бит хәлләремне, синең өчен өзелеп. Сикертмә каш, бөдрә чәч, үпкәләмә, үпмәгәч. Сикертмә каш, бөдрә чәч, үпкәләмә, үпмәгәч. Үпкәләсәң ни хәл итим, Ходай насыйп итмәгәч. Үпкәләсәң ни хәл итим, Ходай насыйп итмәгәч. Таң алдыннан күктә яна ай белән рушан йолдыз. Таң алдыннан күктә яна ай белән рушан йолдыз. Районыбызның бөек җырчысы Хәмдүнә апа Тимергалиева. Әти, әти белә кем янына килергә. Рифатның әтисе. Хәмдүнә апа. Рәхмәт. Рәхмәт. Зур рәхмәт. Рифат, сиңа якты юл. Керим инде мин. Хәмдүнә апа Тимергалиева. Рәхмәт сезгә. Хәмдүнә апа. Легенда. Бик зур рәхмәт. Алланың рәхмәте булсын. Рифат Зарипов. Рамил Шарапов. Бик зур рәхмәт. Арымадыгызмы? Туймадыгызмы әле? Туймыйсыз инде. Акчагыз түләнгән бит. Килгән, килгән, әле Рифат белән сөйләшеп торабыз. Мәйтәм бергәләп җомга кичен алып барганыбызга инде мәйтәм 3 ел булды. Мәйтәм икәү бергә чыгып бер үк тамашачыга күренәбез. Мәйтәм Рифат бер әйберне аңлый алмыйм. Никтер менә Рифатны күбрәк кызлар ярата, мине әбиләр. Әйе, менә мине Әбиләр урамда күреп алсалар, теге зур кылатлы Ходайны күргән кебек. Килеп тотып-тотып карыйлар. Әле күптән түгел бер әбиең комплимент әйтә үземә. Эй, Шарапов, тормышта бигрәк матур икәнсең. Телевизордан гына җүләр булып күренәсең, ди. Мин теге, дөресен генә әйткәндә, эй, мәйтәм, әбиләр яратсыннар. Әле бер әбиең шалтыратып ята иде. Нанам, 75 яшь тула, Алла боерып килеп, минем юбилеемны алып бара алмассың микән, дим. Әйтәм, әби, конечно, әйтәм, киләбез, 75 процент, әйтәм, скидка, дип уйлый күрмәгез. Мәйтәм, килгән, килгән от души, мәйтәм, әби, үткәреп җибәрербез. Инде ул юбилей башланып китте. Күп кунаклары килгән теге әбинең. Үзе юбиляр түрдә утырып тора. Юбилей Юбилей ахырында бит инде, мәйтәм, сүзне бирәләр юбилярга. Мин микрофон тоттым да, мәйтәм, әби, килгән кунакларга мәйтәм, давай, рәхмәтеңне җиткер. Микрофон бирдем. Әбиең торып та басты. Ну, нәрсә дип әйтим, хөрмәтле кунаклар. Алла боерып, 100 яшьлек юбилеемда күрешергә насыйп булсын. Ну, сез булмассыз инде, ди. Безгә булырга насыйп булсын. Әйтте әбиң. Сорыйм әле шуңа. Залда әбиләр бармы? Бармы юкмы әбиләр? Бар ди. Минекеләр килгән. Бик зур рәхмәт. Әбиләр исән сау булсын. Мин дөресен генә әйткәндә, Рифаттан һәрвакыт киңәшләр сорыйм. Әйтә, Рифат, син беренче мәйтәм сольный концертларын башлап җибәрдең. Кайсы яклардан башладың дидем инде. Рифат Оренбург ягыннан булгач, Оренбург ягыннан ук башлап җибәргән. Ә мин элек үзем Буа дәүләт сатира театрында эшли идем. Ишеткәнегез, күргәнегез булгандыр инде, әйеме? Раил Садриевны беләсездер инде. Мин Раил абый янына кайттым да, мәйтәм, Раил абый, мәйтәм, әбиләр таный башлады, мәйтәм, әйдә сүзгә сүз килмичә генә, мәйтәм, ни? Мәйтәм, Рифат та чыгып китте, мәйтәм, мине дә сольный концерт белән кая булса да чыгарып җибәр әле дигән идем. Чыгарып җибәрделәр мине. Биектау дигән район, Березка дигән авыл. Анда шундый конкретный халык, менә концерт җирегә куелган, Ходай Тәгалә рәхмәте белән унынчы яртыда башланып та китте ул. Ну мин нәрсә, килгән килгән мәйтәм концерт куябыз, кем җырларга әзерләнә, кем биергә, кем нәрсә эшли, ә мин шундый теге этикетный артист, концерт алдыннан бөтен йомышларны бетереп керергә яратам мин. Ну үзегез беләсез инде, авыл клубы булса, бәдрәф кайда була? Кайда? Урамда. Нормальный бәдрәф бит ул клубтан бер 10 метр ераклыкта булырга тиеш. Бу ненормальный. 150 метр. Берәр теге конкретный йомышың булса, я син анда барып җитә алмыйсың. Я мәйтәм, йомышыңны үтәсәң, кире кайтып барганда ярты юлга җиткәч тагы эшлисе килә башлый. Әле ул бәдрәфне күрсәгез, Березка дигән авыл. Каеннан ясалган. Бөтен җире ботаклы. Бәдрәфнең эченә кереп бастым. Карап торам ярыгына. Нәрсәдер миңа карап тора. Яхшылап башымны иеп карасам, минем афиша ята тегендә. Афишада дүртәү ек, өчесе баткан. Мин исән калган. Мәйтәм, Шарапов, плыви, плыви, мәйтәм, колак белә греби. Тезләнеп утырдым да хәзер карап торам теге ярыкка. Мәйтәм, берәрсе шунда ишекне ачып караса, Рамил Шарапов бәдрәфтә намаз укый дигән булыр иде. Инде торып бастым да, мәйтәм, Рамил, кайгырма. Мәйтәм, зато реклама бу. Бәдрәфкә кергән кеше карап үтә ала, бүген концерт ничәдә башланганын, дидем. Келә-келә шаяртып әкертен генә инде мин концертларны дәвам иттем, төрле авылларда йөрдек инде, районнарга күчтек аннан соң. Ә минем бит үзем театр училищесын бетергәч, теге средний специальный гына, киттем высшийга укырга, досавка түгел. Институт культурага укырга кердем, теге ул бит әле студент вакыт, самый теге кызлар карый торган вакыт ул. Ну, дөресен генә әйткәндә, мине кызлар бик яратмый иде теге. Нәрсәмне яратсыннар инде. Колак зур, каш тоташ, үзем кешегә охшамаган. Мин үзем кыз булган булсам, үземне точно яратмаган булыр идем. Ну, студент вакыты инде, ул бит вакытта теге трамвай, троллейбус белән йөрибез. Мин мәйтәм нормально теге, беркемне эзләмичә, трамвайга кереп утырган идем, бик кызык хәл булды. Утырып торам, тегендә бер күршедә бер кыз утырган. Тегенең итәгендә пси. Сездә пси диләр мәчеме? Мәче. Бездә мишәрдә мача диләр аны. Теге мачаны сыйпап утыра. Мин мәйтәм хәзер артист буларак мәйтәм киләм дә комплимент тегенәргә әйтәм. Теге мачаны сыйпап утырганда мәйтәм, "Эй, матуркай, мәйтәм, мин дә шушы мачы урынына мәйтәм, итәгеңдә сыйпаланып барасым килә дигән идем. Теге миңа, барасың килсә бар, мин бит аны кастрациягә алып барам, ди. Шуннан бирле кызлар белән ути-мути юк. Минем ул кызлар белән дигәндә мәктәптән үк не повезло уже теге. Теге 9 класста йөри башлыйсың бит, кызлар белән теге гормоннарның уйный торган вакыты. Теге кырмыскалар менә встречной буенча йөри. Безнең як мишәр ягы бит ул Буада. Цакыл-цакыл дип сөйләшәләр. Мин инде үзебезнең авылдан бер кыз белән йөреп маташтым. Әле ул кыз дигәннәр миннән 5 размерга зур. Безне урамда күрсәләр, мультфильм дип йөртәләр иде. Чөнки Маша белән Медведька ошаган идек без. Мин Машасы. Сезгә кызык. Мин бит бөтен вниманиене бирдем анарга. Нәрсәм бар, вич бирә идем. Ә ул бит кызларга бүләк кирәк. Ну, укыган вакытта мәктәптә нинди акча юк бит бүләккә. Ә мин аптырап тормадым. Өйдә нәрсә бар, вич ташый идем тегенәргә. Өйдә беткәч, мунчага күчтем аннарысын. Бер бәйрәмгә сабын, икенчесенә шампунь. Әтинең мунчаласы киткән иде, тоттылар мине шуннан соң. Ну, бөтен әйбер. Ә ул шундый характерный кыз, әйеме теге була бит, амбициозный. Нәрсә эшләсәң дә охшамый теге, лишний раз пәп итәргә ярамый, аннары кочакларга ярамый. Әле үзенең указын чыгарган, матурым, кочаклашулар, үбешүләр кияүгә чыкканнан соң гына аңладыңмы? Мәйтәм, ярар, кияүгә чыккач шалтыратырсың, дидем. Сезгә кызык. Әй, мәйтәм, Аллага шөкер, хәзер бер нәрсә дә кирәкми, мәйтәм, кызлар да кирәкми. Мин бит хәзер инде все-таки өйләнгән. Минем инде өйләнүем дә бераз тазарып булмасмы дип өйләнгән идем, конечно. Кире китте ахрысы. Ашаганым да колакка гына китә бит минем. Әле хатын көнләшеп ята теге, ашау дигәннән фигурага соклана минем. Мин нормальныймы соң фигура? Ничего, күренгәч әйбәт инде. Хатын әйтә, я тоже хочу, как у тебя фигура, ди. Мәйтәм, матурым, мәйтәм, гаиләдә бер генә спагетти булырга тиеш. Нет, инде вот синең фигураң әйбәт, менә минем хочу, как у тебя фигура. Мәйтәм, матурым, аңла. Мәйтәм, безнең нәсел шундый, мәйтәм, без гончий порода. Син, мәйтәм, стоящий порода, аңлыйсыңмы? Нет, Я вот тоже хочу, как у тебя фигура хочу, вот мин диетага утырам, аптекага барам, дару табам. Мәйтәм, юк, нормальный дару, понимаешь? Юк, табам мин. Чыгып китте аптекага, кайтып кергән. Мәйтәм, таптыңмы дару? Таптым. Мәйтәм, нинди дару таптың? Антиябыгып бетдин, целлюлитың исчезан, бөтен жирың пропадан. Матурым, шуны алып алыйк. Мәйтәм, матурым, акча әрәм итмә. Мәйтәм, сиңа кирәк, азрак надо жратин, күбрәк задом шевелин, холодильника не подходин, дидем. Әйттем әле. Сездән сорыйм әле. Диеталарда утырасызмы? Юкмы? Кирәкми дә, апа әйтә, кочаклап кына утырабыз без аны, ди. Иң мөһиме, мәйтәм, исәнлек, саулык булсын. Дөресен генә әйткәндә, һәрбер менә тамашачының үзенең яраткан артисты була бит инде. Ул хәзер, мәйтәм, артистларны чакырып була. Туйларга чакыра аласыз, юбилейларга теге зур популяр артистларны чакыралар бит инде гипермаркет ачарга, мәктәп, садик, банк. Мине дә чакырдылар зоопарк ачарга. Чөнки бөтен туган шунда. Мин как ул зоопаркка керәм, әйме, миңа менә хайваннар шундый иттереп карап тора теге. Үз туганын күргән кебек күз кысалар болай иттереп. Мин инде нормальный алып бара башладым. Монда хайваннар карап утыра. Сез түгел, тегендәге хайваннар. Монда җырчылар әзерләнгән. Эй, тамашачылар да җыелган инде. Бер сәгать чамасы алып бардым да, Бер заман зоопарк директоры Фәрит абый чабып килгән, Шәрапов, бик шәп иттереп алып барасыз. Пожалуйста, шушы җырчылар белән хайваннарны бутап, берәр пародия чыгара алмассыз микән, ди. Мәйтәм, Фәрит абый, гафу итегез инде, мәйтәм, җырчыларны бит инде хайваннарга тиңләп булмый. Тиңләмәсәң, акчаңны түләмим, ди. Мин куркып калдым хәзер. Мәйтәм, была не была, күз алдыгызга китерегез. Әгәр дә мәгәр, мәйтәм, татар эстрада җырчыларының йорт хайваннары булса, алар, мәйтәм, үзләрен ничек күрсәтер иде икән? Менә Нәфкать Нигъмәтуллинның эте булса, ул ничек кычкыра? Нормальный эт гав-гав дип. Ну, Нәфкать абыйның эте инде, үзе кебек, моң сагышка батып, Нәф! Нәф, нәф! Мәйтәм, берәр карак Нәфкать абыйның йортын басарга керсә, шушы этне күреп алса, жәлләп 500 сумын будкасына куя да кире чыгып китә аннарысын. Ну, икенче күренеш, Буа дәүләт сатира театрының директоры Раил Садриевның ничек сөйләшкәнен ишеткәнегез бармы? Нормальный чакта теге нормально сөйләшә әле ул. Ну, бер кызып китсә, аның менә бер сүзен аңлап булмый. Теге мультфильмдагы Скрудж Макдак кебек бит ул. Кызып китсә, менә тотына. Һәм инде өченче күренеш, татар эстрадасының генералы Салават абыйның попугае бар иде. Кызганычка каршы куку. Хәзер пси алган мачы. Нормальный мачы бит инде болай иттереп юына, ипләп кенә. Но Салават абыйның мачысы, псие, нәкъ үзе кебек. Э, ну, мяу. Алкышлагыз, пожалуйста. Һәм инде мәйтәм соңгы күренеш Башкортстанның элегант җырчысы кем? Айдар Галимов. Айдар Галимовның чыпчыгы бар икән. Син, апа, нәрсә уйлап утырасыңдыр? Оча торган чыпчыгы дим. Менә Айдарның чыпчыгы торып баскан да. Юк инде ботакта басып тора. Агач ботагында. Ну, мәйтәм, чыпчыгы нәкъ үзе кебек инде. Бөтен хәрәкәтләрен туры китергән теге. Шик-ширик. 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 Бергәләп! Казан! Китте! Буя! Бу якка карау сукыр. Һей! Мазда минем кашларым, аудио колакларым, черный бумер булыр идем, тазарсам бераз тагын. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Апа җаным, сиңа багышлыйм. Люблю сине, люблю сине, люблю, ышанасыңмы? Ачлык елы туры килсә, тотып ашатасыңмы? Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Эх! Бәрәңгеләрегез бармы әле? Җитәрлекме? Миңа да алты капчык кирәк. 20 чиләк утырттым, казып алдым 10 чиләк. Бакчага бәрәңге түгел, банан чәчәргә кирәк. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Жусаң жу, жумасаң жума, жумасаң жу тыгма. Вот так. Хәзер егетләр кызыга байга да, матурга да, ахыр чиктә риза була балалы хатынга да. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Айдар Галимов, Кытайда. Вин сың. Син син син. Вин вин. Тәрәзәмне ачып куйды. Килеп кунды бер чыпчык. Сәлам Айдар, чын күңелдән дигән була чукынчык. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра бергәләп. Эх! Татарча кая барасың, урысча куда пойдет? Шамкайның кашы кыелса, миннән бурычка возьмет. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 Минем арттан киттек. Шарапов! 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 Безгә дәүләт имтиханын барысына бирәсе, уйлап тапкан кешеләрен тотып. Эх, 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 сайрый сандугачлары, сайрый, сайрый. Сагындыра башлады. Тумышым белән Буадан, исемем минем Рамил. Җүләр булып кылансам да, сезнеке бит инде мин. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Эх, куллар китте. Ашамыйм да, эчмим дә, сөяк кенә кимерәм. Кулыгызны чапмасагыз, сәхнәгезне җимерәм. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра Ашказан тамакка ябышты дип торам. Алланың рәхмәте яусын. Хәзер инде менә сәхнә түренә чакырасы килә, инде бераз җитди булырга кирәк. Күп фестивальләрдә, конкурсларда җиңүче булган, лауреат булган, уникаль артист, сез яраткан, без яраткан Рифат Зарипов! Рамил Шарапов! Мазда! Үзем сизми калдым, кайчан соң ничекләр йөрәгемне әсир иткәне. Нигә телгәлисең, онтырга бирмисең, талпындырма җибәр йөрәкне. Тукта, тукта, ашыкма дим, тынгысыз йөрәгем тыңламый сине күптән онытырга кирәк икәнлеген аңламый. Тукта, тукта, ашыкма дим, тынгысыз йөрәгем тыңламый сине күптән онытырга кирәк икәнлеген аңламый. Хыялдашым бар да син кайда ул шунда Бармыйча артыңнан ашкына Кайгыңны үз итеп шатлыклар бүлешеп Үзе курка үзе тартыла Тукта, тукта, ашыкма дип Тынгысыз йөрәгем тыңламый сине Күптән онытырга кирәк икәнлеген аңламый Тукта, тукта, ашыкма дип Тынгысыз йөрәгем тыңламый сине Күптән онытырга кирәк икәнлеген аңламый. Нормальный ул, нормальный. Акылым онытты, йөрәгем яратты, миңа хәзер ни хәл итәргә? Яшь чагында дуслар шулай буладыр ул, сөеп көеп кирәк яшәргә. Тукта, тукта, ашыкма дип, тынгысыз йөрәгем тыңламый сине күптән онытырга кирәк икәнлеген аңламый. Тукта, тукта, ашыкма дип, тынгысыз йөрәгем тыңламый сине күптән онытырга кирәк икәнлеген аңламый. Йөрәк мине һаман аңламый. Тукта, тукта. Бик зур рәхмәт. Анна Попова сүзләре, Альфред Якшеметов көе. Постой, постой дигән җыр булды. Бик зур рәхмәт. Менә кызыбрак та киттек ахыры. Рамил дә бит зурлап чыгара. Фестивальләр, лауреатлар дигәч, ышанып та киттем. Үзем белә торып. 28 яшемә җитеп, бер конкурста катнашкан кеше түгел бит мин. Әйтәм, күз алдына килә теге конкурслар. Шуны уйлап чыктым әле. Әле, ну, менә мин булмасам, безнең төркемдәге җегетләр талант конкурсларда катнашып, урыннар алып, хәтта чит илләргә барып, чит илләрдә дә урыннар алып кайткан җегетләребезнең берсе Руслан Сафин, кстати. Гитарист җегет. Җырлый, уйный, бии, талант. Руслан Сафин. Инде фестивальләр, конкурслар күп бит инде. Менә Казанда бездә Созвездие, Татар моңы конкурсы, Рәшит Ваһап фестивальләре эшләп тора. Менә безнең Илфарыбыз да шушы конкурсларда катнашып, Татар моңнарында, Рәшит Ваһап фестивальләрендә җырлау буенча беренче, икенче урыннан төшкәне юк. Кстати, бая җырлыйсыңмы дип сораганнар. Җырлатабызмы? Әйдә. Ә? Кара ничек сорыйлар. Давай, куй баяныңны. Бармы җыр? Давай берәр. Давай, давай. Бу кызыкны хәзер үземнең дә күрәсе килә. Баршалыгыз сәхнәбез түрендә Илфар Каюмов, Теләче егете. Өздерепләр уйна, эретәл күңел бозларын. Сөймәгәннәр сөйсен, ялкыннар да көйсен. Шатлыкларга, шатлыкларга күмсен дөньяны. Сөймәгәннәр сөйсен, ялкыннар да көйсен. Шатлыкларга, шатлыкларга күмсен дөньяны. Уйна, гармун, уйна, армый талмый уйна, мин җырлармын сиңа кушылып. Көлмәгәннәр көлсен, яшәү рәхәт бирсен, күз яшьләре, күз яшьләре булса кипсеннәр. Көлмәгәннәр көлсен, яшәү рәхәт дисен, яшәү рәхәт, яшәү рәхәт, яшәү рәхәт дисен. Оп! Уйна, гармун, уйна, армый талмый уйна, мин җырлармын сиңа кушылып. Халкымны яратып, сагышын таратып, сайрармын мин, җырлармын мин гүзәл кош булып. Халкымны яратып, сагышын таратып, сайрармын мин, җырлармын мин гүзәл кош булып. Соло! Баянда Рифат Зарипов. Эх! Халкымны яратып, сагышын таратып, сайрармын мин, җырлармын мин гүзәл кош булып. Халкымны яратып, сагышын таратып, сайрармын мин, җырлармын мин гүзәл кош булып. Сайрармын мин, җырлармын мин гүзәл кош булып. Уйнармын мин, җырлармын мин гүзәл кош булып. Рәхмәт. Илфар Каюмов! Илфар Каюмов! Каюмов Илфар! Илфар Каюмов! Илфар Каюмов! Илфар Каюмов! Ал инде үләм бит! Кыр. Баш ия дә баш ия. Таптык. Ак шәмәллә дип торам. Бик зур рәхмәт. Кул чабыйк әле, Илфар Каюмов. Анда да бармы? Ага, рәхмәт. Әллә тагын берне җырлыйсыңмы? Ә? Ана! Кара сорыйлар! Әйдә, давай, хәзер сайлыйбыз, давай. Китмә инде. Җәмәгать инде уйна гармун уйна дип җырлагачтын, гармун бит ул үзе генә уйнамый. Әйдәгез лучше мин уйныйм, Рифат Зарипов җырласын. Син давай миңа сылтама, яме. Син үзеңнең эшеңне үзең бетер. Әй, мин дә шулай дим. Әйдәгез алайса, иртәгә минем концертны ясыйбыз. Шушы ук состав белән килеп утырыгыз. Бу миннән дә хитрый. Юк, җәмәгать, чыннан да инде торып басып та кичә кул чаптылар. Менә шундый э, итагатьле акыллы җегет үз дәрәҗәсен белеп, менә все булды менә дип кенә шундый нитеп кенә бик молодец, бик талантлы җегет ул. Чынлап та җырламый, берне җырлаган артык җырламый. Ну җырлыйсың килсә җырла. Синең җырлавың минем зарплатага не влияет. Синекеләр тоже. Ул или шуны белгәнгә җырламый. Рифат, зинһар өчен гитаристыгызны безгә биреп җибәрегез әле. Өйләнгәнме ул дигән. Нәрсә дип әйтим? Пока кирәк түгел. Хатыны монда шул. Өйләнмәгән хатыны монда залда. Рифат концертыбыз бигрәк Рамил белән Фирдәс Лямаев, Сабиров, мин кызым һәм ярый, рәхмәт, бик зур рәхмәт. Менә нишләтәсең инде, белмим. Бу инде үзебезчә кылану инде шунда теге импровизация, шаяру. Һәркем үзенчә кылана бит теге, мәхәббәттәге шикелле мәхәббәтне. Һәркем үзенчә аңлый, үзенчә аңлата. Менә бер егет мәхәббәтне төптән үк, нигездән үк аңлар өчен бик күп мәхәббәт китаплары укыган, Ромео и Джульетталарны караган. Шуннан соң бер фикергә килгән. Эх, мин дә үземнең йөргән кызыма серенадалар җырлап, иртәнге якта барып, чәчәкләр биреп, битеннән үбеп кайтыйм әле дип китсә, барып җиткән, домын тапкан, ну инде балконы төбенә басып җырларга, сөеклесе сигезенче катта яши икән. Җырласаң да, күпме җырласаң да ишетми. Мескенкәем, баскыч куеп, дырылдый-дырылдый баскычта менеп киткән. Инде сигезенче этажның тәрәзәсен тапкан, бер ун минут шакыганнан соң, теге кыз инде пәрдәне ачып җибәргән. Бу җегет әйтә ди, сөеклем, ач тәрәзәңне, берне үбәм, җырлыйм да китәм, дип әйтә ди. Теге кыз, җүләр, югал моннан, әти күрсә икебезне дә бәреп үтерә. Ярар, кит дим, әти күрсә, ярар, җырлап тормыйм, үбәм дә китәм. Кит дим, әти күрсә үтерә дигәч, Бу җегет әйтә ди, әй, әти күрсә үтерә, әти күрсә үтерә. Атаң аста баскыч тотып тора дип әйтә ди. Әйбәтрәк кияүләр булса, бабайлар да булыша. Давай, кияү, давай, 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 әй, менеп, чәчәкләрне биреп, җырны җырлап, эшеңне бетереп төш дип. Икенче киткәндә, килгәндә алып кына китәргә булсын. Инде белмим инде, менә өйләнсәң дә, кияүгә чыксаң да, яратып өйләнергә, яратып кияүгә чыгарга насыйп булсын. Хәтта өйләнгән вакытта гына түгел, яшәгәндә дә яратып яшәргә насыйп булсындыр дип әйтәсе килә. Берәү булсын, соңгысы булсын, гомерлек булсын, сөеп, сөелеп яшәрлек булсын. Җыры да шундыйны алып килдек. Кияүгә чык, бары яратып дип язган Айдар абый Тимербаев. Көе Айдар Минһаҗев сүзләре. Уянасың күреп төшләреңдә, күзең төшкән диеп берәүгә. Юк, ашыкма кирәк син дип кенә, иртәрәктер сөям дияргә. Ярат үзең, яратсыннар сине, яшәсеннәр син дип яратып. Кирәк булган өчен генә түгел, кияүгә чык бары яратып. Ярат үзең, яратсыннар сине, яшәсеннәр син дип яратып. Кирәк булган өчен генә түгел, кияүгә чык бары яратып. Юк эзләмә сайлый күрмә ярны, алтын көмешләргә кызыгып. Яналмасын сөю утларында, байлык белән булмый җылынып. Ярат үзең, яратсыннар сине, яшәсеннәр син дип яратып. Кирәк булган өчен генә түгел, кияүгә чык бары яратып. Ярат үзең, яратсыннар сине, яшәсеннәр син дип яратып. Кирәк булган өчен генә түгел, кияүгә чык бары яратып. Юк кайгырма яшьлек үтә дип тә, ялгызлыкта син дә калмасын. Ашкынулар ялгышлыкка илтә, үкенергә Ходай язмасын. Ярат үзең, яратсыннар сине, яшәсеннәр син дип яратып. Кирәк булган өчен генә түгел, кияүгә чык бары яратып. Ярат үзең, яратсыннар сине, яшәсеннәр син дип яратып. Кирәк булган өчен генә түгел, кияүгә чык бары яратып. Ярат үзең, яратсыннар сине, яшәсеннәр син дип җанатып. Кирәк булган өчен генә түгел, Кияүгә чык бары яратып. Ярат үзең яратсыннар сине. Яшәсеннәр син дип жаратып. Кирәк булган өчен генә түгел. Кияүгә чык бары яратып. Кирәк булган өчен генә түгел. Кияүгә чык бары яратып. Кияүгә чык бары яратып. Бик зур рәхмәт. Алланың рәхмәте булсын. Нишләптер менә гел шушы җырны җырлаганда гел искә килеп төшә Салават абыйның киңәшләре, үгет нәсихәтләре, аның әйткән сүзләре. Әллә анарда укып, анарда эшләп киткәнгә инде, әллә менә бу видео аның зоопарк, әллә аны күрсәткәнгә бит эше бетте, Казан кырында зоопарк ясап куйды Салават абый. Анда кем генә юк, ишәк тә аныкы, барысы да аныкы. Менә нәкъ Рамил сөйләгән шикелле инде. Бөтен хайваннарга артистларның исемен кушкан да җыйган весь. Җәвит, ә нигә ишәккә Җәвит дип кушкан? Җәвит абый әйтә, үпкәләдем ди. Песи алдым, песигә Салават дип куштым. Очраган саен тибеп очырам ди. Салават тавышлары чыга дигән була. Инде монысы миңа кирәкме, монысын үзләре хәл итәләр. Монысы Менә Рамил белән бергә эшләгәч, Рамил миннән сорый инде. Салават абый ниндирәк кеше соң ул? Менә син аны 10 ел беләсең инде. Ул менә мондый ситуацияләрдән ничегрәк чыга, ниндигрәк? Әйтәм, ну төрле вакыты була. Ә менә мондый сорау бирсәң ничек җавап бирә ди. Әйтәм, Рамил, төрле вакыты була. Кай вакытта сорауны биреп тә бетерә алмыйсың. Сразу җавабын әйтеп куя. Юк, алай да менә аның белән булган берәр кызык хәлләр юкмы ди. Ну, әйтәм, Салават абый белән ничек кызык хәлләр булмасын инде, аның белән бик кызык хәлләр гел булып тора. Әле бер искә төште, бер 5-6 ел элек Салават абыйның төркемендә эшләгәндә киттек Нижневартовский, Себер якларына гастрольгә. Шушы февраль башлары, буран котыра. Зур автобус белән чыгып киттек, 26 кеше төркемендә. 2 сутка бара торган юлны 5 сутка бардык. Кайтканда шулай ук 2 сутка кайта торган юлны 5-6 сутка кайттык. Салават абый үзе әйтмешли, себерелеп бардык, себерелеп кайттык инде. Үзе шулай ди. Кайтканда әллә бишенчеме, алтынчымы сутка кайтабыз. Кайта-кайта, ниһаять, Татарстан границасына килеп кердек. Анда Мамадыш районына килеп кердек тә, анда инде өчпочмаклар сата торган җир бар бит, чәйләр, өчпочмак саталар. Шунда килеп җиттек тә, Салават абый әйтә, әйдәгез әле шунда туктап ашап эчеп, әз генә тамак ялгап алыйк. Монда таныш хатыннар да бар ди. Юк инде чәй сата торган. Әллә нәрсә уйламагыз. Килеп туктадык шунда автобус белән. Инде 5 сутка бер автобуста кайтабыз. Салават абый иң беренче үзе автобустан чыгып китте. Чәчләре майланып каткан. Сакал баскан. Трикалардан триканың тезләре чыккан. Килеп тә чыкты, сатучы хатыннар күрделәр дә, "Бәтәш, Салават синме соң бу?" Юк, атасы ди. Шуннан да шулай чыгып китте. Әйтәм, Алла, оста. Шуңа күрә Салават абый инде ул шәхес инде, легенда. Менә әле яңа ел алдыннан безне кунакка чакырды. Килегез, гаиләгез белән килегез. Э, балагыз бәләкәй, балагызны юындыра кирәк, мунча керергә. И вообще нормальный кеше юынып бергә тиеш ди. Әйтәм, без дә душ кына инде. Бардык, сөйләшеп утырабыз. Ул миннән сораша инде хәл-әхвәлләр. Мин анадан сорыйм. Әйтәм, Салават абый, сез бит инде инәй, инәй дип сөйләшә дидегез, әйтәм. Инәгез исән саумы соң? Кайт, э, Аллага шөкер, исән сау ди, Тәтешледә, менә июньдә 85 яшьлек юбилей була ди. Э, әйтәм, кайтып хәл белеп торасыздыр инде. Ты что, Рифат, анда хәтле кайтырга ерак, уже 800 километр. Миха, олы кеше алай юлда йөри алмыйм. Инәй үзе килә, ди. Инәй яшьрәк, ди. Менә шунда сөйләшеп утырганда безнең белән Альфред абый да утыра. Альфред абый миңа әйтә, Рифат, улым, кая эшлисез, кемнәр белән йөрисез, ничек яшисез, ди. Мин әйтәм, Альфред абый, менә без өч брат, өч бер туган брат. Бергә эшлибез, бергә яшибез, э, бергә ашыйбыз, бергә э, эчәбез дигән шикелле. Аптырады бу Альфред абый. Ничек инде шулай бергә яшәп була? Хәтта шушындый заманада яшибез. Туган туганның хәлен күреп түгел, шалтыратып та белешми торган вакытта, э, инде сез бергә яшәп, бергә эшли аласыз ди. Әйтәм, белмим, менә шулай тәрбияләнгән, шулай үскән, шулай яшибез, шулай бара. Аптырады да бу. Рифат менә бер 7 ел элек туганнарга багышланган бер җыр язган идем. Кемгә бүләк итим икән дип йөридер идем, сиңа бирим әле дип бирде дә. Мин бу җырны куанып алдым, ләкин аннан соң уйладым, әйтәм, мин бит әле сәхнәгә чыгып туганнар дип кычкырып җырларлык күкрәк киереп ул хәтлек эшем эшләнмәгән, яшем яшәлмәгән дип уйладым. Ну, барыбер дә алай да матур җыр булгач, менә сездән сорыйсы килә. Ачуланмассыз микән? Туганнар дип мөрәҗәгать итсәм, ачуланмыйсызмы? Юкмы? Әгәр шулай булса, Альберт абыйның җырын тыңлап карагыз әле. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Туганлык хисләре, туганлык җепләре бер вакытта сүтелмәсен, сүрелмәсен иде. Һәр вакытта үрелеп кенә барсын иде. Туганнарның кадерен белеп, бергә матур иттереп яшәргә насыйп булсын. Үрләр күрсәтүчеләрем, канат бирүчеләрем. Сез хөрмәтле туганнарым, иң якын кешеләрем. Бергә булыйк, туганнар, бер булып типсен йөрәк. Аерылмыйча тату булып, бергә яшәргә кирәк. Бергә булыйк, туганнар, бер булып типсен йөрәк. Аерылмыйча тату булып, бергә яшәргә кирәк. Аерым-аерым утыртсалар, чәчәк атмый гөлләр дә. Гөлләрдәй гел бергә булып, чәчәк атып яшик әле. Бергә булыйк, туганнар, бер булып типсен йөрәк. Аерылмыйча тату булып, бергә яшәргә кирәк. Бергә булыйк, туганнар, бер булып типсен йөрәк. Аерылмыйча тату булып, бергә яшәргә кирәк. Җепләре белән бәйләгәндәй сезнең безнең йөрәкләр. Ерак ара вакытларда шул җепләрне өзмәсләр. Бергә булыйк, туганнар, бер булып типсен йөрәк. Аерылмыйча тату булып, бергә яшәргә кирәк. Бик зур рәхмәт. Аллаһның рәхмәте булсын. Анна Поповага зур рәхмәт. Сүзләрен язганга. Бергә булыйк, туганнар, бер булып типсен йөрәк. Аерылмыйча тату булып, бергә яшәргә кирәк. Бергә булыйк, туганнар, бер булып типсен йөрәк. Аерылмыйча тату булып, бергә яшәргә кирәк. Аерылмыйча тату булып, бергә яшәргә кирәк. Бергә яшәргә кирәк. Рифат Зарипов! Бик зур рәхмәт сезгә, казаннар, чын күңелдән. Баш иеп рәхмәт әйтәбез. Сезнең белән кич буе сәхнә түрендә булды Сәйдәш бию театры артистлары Илназ, Динә, Идрис, Диләрә, бу синең тормыш иптәшең. Һәм инде безнең музыкантыбыз клавишада, шулай ук мин өч брат дип мактана башлаган идем, минем иң старший абыем Илдус Зарипов. Ошаганмы? Компияйме? Гитарист егетебез Энерджайзер Руслан Сафин. Талант. Җырчы кызыбыз Гүзәлия Муксинова. Җырчы, баянист, музыкант Илфар Каюмов. Һәм инде җомга киченең алып баручысы, юморист, пародист, җырчы, минем якын дус Рамил Шарапов. Шулай ук төркемебезнең җитәкчесе, операторы, минем уртанчы абыем Илгиз Зарипов. Һәм инде, хөрмәтле тамашачылар, уникаль артист, сез яраткан, без яраткан Рифат Зарипов! Бик зур рәхмәт сезгә, Казан, чын күңелдән. Баш иеп рәхмәт әйтәбез. Исән сау булыйк, сау сәламәт булыйк. 3 мартта без тагын шушы бинада булабыз. Шушы составта күрешик. Рәхмәт!